Казан сөйлей. 15 сағат 10 минут. Қазір радио алғышлар янына яш дусларыбызны шақырабыз. Қадірлі балалар, иқтибарығызға язушы Жәудәт Берзаманның «Бизмән йылдызлығы» деген мажаралы сыры бойынша эшләнгән радио тамаша тәкъдим итәбез. Автор инсценировкасы. Тауыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина, режиссеры Әлфия Гыйләҗи. Уенда катнашалар: Гайса, Илтизар Мөхәммәтгалиев, Зөлфия, аның сеңлесе, Миләүшә Шайхетдинова, Муса, аларның абыйлары, Рамил Вәҗиев, Әсхәт һәм Зәйтүнә, аларның әти-әниләре, Фәнис Җиһанша, Наилә Нәҗипова. Энҗегөл, Бизмән йылдызлыгыннан Татуас планетасы кызы, Эльвира Садрыева. Шул ук планетадан сер сакчысы Әбүл-Харрас, Илтизар Мөхәммәтгалиев. Элемтә башлыгы Хәлим Җәләл. Алып баручы Рамил Вәҗиев. Хәзер радио тамашаның беренче өлешен тыңлагыз. Соңгы вакытларда Гайса китаплардан бөтенләй аерылмас булды. Үзенекеләр генә канәгатьләндермәгәч, шыпырт кына алып, абыйсыныкын укыштыра башлады. Ничек алса, шулай куйганга, абыйсы бу хакта сизенми иде. Ә төннәрнең берендә Нишләп бу? Гайса, Нишләп алай ачуланып торыйсың, абый? Нинди ярамаган эш эшләдем мин? Нинди ярамаган эш имеш. Үземнән сорамыйча астрономия дәреслегемне алгансың. Хәзер шуның йылдызлар картасын өйрәнгән булып маташасың. Нәрсә? Берәр йылдыз атылып, күк гүмбәзеннән бөтенләй юкка чыкканмы әллә? Юкка киләсең син, абый. Йылдызлар атылмый ул. Метеоритлар яна шулай. Анысын гына без үзебез дә беләбез. Минем йылдызлар картасында нәрсә югалттың алайса? Әйтсәм тагын киләсең инде син. Көләм шул. Әйтмәсәм үзем генә таба алмыйм инде мин аны. Таба алмыйсың шул. Абый. Ярар, абый. Әйтәм мин сиңа. Тик берәүгә дә сөйләмәс булсаң гына, яме? Берәүгә дә сөйләмәм. Әйт сереңне. Тик син вәгъдә диген. Вәгъдә инде, вәгъдә. Абый, менә бер төш киреп азаплый мине. Бер үк төш. Елына әллә ничә тапкыр керә. Җиргә гаҗәеп ерак йылдызлыктан очып төшәм имеш. Шундый зур тизлектә очам. Менә шундый җиңеллек, рәхәт, аяк-кулларымны бөтенләй тоймыйм. Ничәрәк итеп аңлатыйм микән мин сиңа, абый? Менә үзем түгел, хәтерем, зиһенем уша дип әйтимме? Юкка гына үз артыңда исәр Гайса дип йөртмиләр шул сине. Әйтеп киләм мин сиңа. Ул кадәр мавыкма фантастик китаплар белән дим. Авышып китмә тагын. Курыкма. Авышмам. Ә малайларда минем эшем юк. Теләсә ни әйтсеннәр. Әнә Рафистың хыялы бөтенләй йомык әле. Тик бит мин аңа төнтек дигән кушамат такмыйм. Һаман да шул бер төш кирип тинтерәтә дисең инде. Юк, абый, тинтерәтми. Азаплый дип тә дөрес әйтмәдем мин аны. Тыңкысызлап тора. Нигә шулай соң ул, ә?
Нишләп мин җиргә кайсыдыр бер йолдызлыктан, дөресрәге ниндидер бер планетадан төшәм? Соң ни дә бит инде абый, адәм баласы, мине дә ним тапкан, ә? Я, шуннан. Менә синең игътибар иткәнең бармы, абый? Зуррак сөйләшкәндә игътибар иткәнсеңдер. Карындагы балага жан кирде диләр. Жан инде дип әйтәләр. Ничек инде ул? Каян килә соң ул жан? Кеше тәненә ничек керә соң ул, абый? Каян белим ди мин аны? Менә мин дә белмим шул. Кеше үлгәч тәле жан чыкты диләр. Чыгып кая китә соң ул жан, абый? Алга таба ничек яшисең ул? Беләсе иде шуларны, Төшемдә күктән җаным иңгәнне күрәм, кайсы йолдыздан икән генә белмим димәкчесең инде. Бәлки шулайдыр. Йолдызлар ничегрәк урнашкан дидең әле? Хәзер менә абый. Җидегән белән казык йолдызын таным да кебек. Бу шулар бит, абый. Менә шулардан бер читтәрәк менә монда bir рәткә тезелеп торган 3 йолдыз бар. Берәү, менә икәү, менә өчәү. Монда да бар кебек. Икенчесенең арасы аз гына якынрак, өченчесенеке аз гына ераграк. Менә шушылайрак. Җидегән дисең инде. Җидегән. Казык йолдызы дисең. Шун шикелле җидегәне булгач, казык йолдызы бар да бар инде. Менә синең теге 3 йолдызың аша туры сызык үткәрсәк, нәрсә килеп чыга? Хәзер нәрсә дип? Менә бер иңсәсе кыскарак, икенчесе узынрак кисентә килеп чыга. Иңсә дибез икән инде, энекәем. Синең килеп чыккан бу кисентәңне бизмән дип кенә атарга кала. Бизмән. Каккан шикелле бер урында гына торган өчен җидегән очындагы поляр йолдызга казык йолдызы дигәннәр. Әллә шул теге йолдызлыкка да бизмән дип кушсалар гына инде. Бизмән йолдызлыгы булыр бүген кәш. Сәер генә түгел, гаҗәп. Төшкә шушындый нәрсәнең керүе гаҗәп. Бөтенесе дә. Тукта. Караңгы төндә нәрсә дип картадан йолдызлар санап утырабыз? Әйдә урамга. Күктән табып бирәм мин сиңа ул йолдызлыкны. Абый! Бөтенесе дә туры килә бит, абый, карале. Менә бит нәкъ төшемдә күргәндәгечә. Шуннан да гаҗәп. Гаҗәп. Абый, әнә бит. Иге-шиге юл йолдызлыкларның. Шуларның кайсысында да булса кешеләр яши микән? Йолдыз сайын кеше яшәмәс инде. Ярар кешеләр булмасын да ди. Менә акылы булган башка тереклек ияләре. Фантастик китапларда бит әнә күп язалар алар турында, абый. Хыял, бер нәрсә. Чынбарлык икенче. Юк. Чынбарлыкта да булырга тиеш бит инде алар. Бер бездә генә шундый тереклекләр булса, бик күңелсез дә, куркыныч та килеп чыга бит, абый. Нигә алай дисең? Соң инде ничек иде, нигә, абый? Көтмәгәндә сугыш кабынып китеп, бөтен атом бомбалары бер юлы шартласа, җир күчәреннән чыкынып китсә, я булмаса бөтенләй кисәкләргә таркалып галәмгә чәчелсә, беркем дә күрмәгәч, беркем дә карап сакланмагач, беркем дә бихисап йолдызлыкларның сирен ачарга омтылмагач, ул йолдызларның нәрсәгә генә кирәге кала инде, абый? Каян килә монда фикерләр синең бәләкәй башыңа? Кызыксынам. Шуңа килә торгандыр. Менә сиңа тагын бер сорау. Кайбер башка йолдызлыкларда да акыл ияләр яши икән. Абый, нишләп алар җирдәге кешеләр белән аралашмый, ә? Курка торганнардыр. Нәрсәдән? Телевизордан көн сайын күрсәтеп торалар бит. Бер илнең хәрби самолеты ялгышып кына икенче бер ил күгенә килеп керсә дә, аны бәреп төшерәләр.
Бер гаепсез һава шарларына кадәр шартлаталар. Үз арада тату яши белмибез. Шуннан куркалардыр. Аңламассың син. Әле баягына исәр дигән идең. Хәзер үзең миннән дә уздырып сөйләшәсең. Траганнан инде. Сиңа берәр җавап бирергә кирәк бит. Мин дә аптыраганнан сорыймыла. Бер уйласаң, җиргә дә кешеләр башка бер планетадан чыгып килгәннәрдер әле. Ичкычлары ватылып кына кабатышып китә алмый калганнардыр. Дарвин бабаң кеше маймылдан азган дип өйрәтә. Әти әйтә, кеше бернинди маймылдан да яралмаган. Киресенчә гомер буе кара эш эшләп үзе майданга үрелеп бара ди. Бәлки кешеләр кайчандыр җиргә нәкъ менә минем төшемдә күрә торган бизмән йолдызлыгына килгәннәрдер әле. Бәлки шуларның каны хәзер миндә уянгандыр. Соң шулай булмаса төшләремдә әллә нинди күз күрмәгән, колак ишетмәгән дөньяларда чыгып йөрмәс идем. Менә бит канатсыз нисез абый, канатсыз гына түгел әле гәүдәсез. Менә шундый җиңел, шундый рәхәт абый. Шуннан да исәрсең Айса. Атыңлау барбер кызык. Менә Зөлфия да чыгып җитте. Безне чакырыргадыр инде. Абый. Абый. Безне чакырырга түгелдер. Ул бит үзенә төмпәри кебек. Багучы чигән диярсең. Менә чыгып утыра да төн урталарына кадәр йолдыз санап утыра. Әллә ничә тапкыр күргәнем бар инде абый. Нишләп йөрисең, сеңлем? Әни безне чакырдымы әллә? Үзебез дә керергә тора идек инде. Сез керә торыгыз. Мин бераз гына һава сулыйм әле. Сулай инде бик сулыйсың килгәч. Артык узак юанма, кабат чыгып алырлык булмасын. Әйдә, кирип киткән булыйк та, син ишек төбендә калырсың. Кыз була бит. Я берәрсе куркытыр. Менә күрсең абый, карап торабыз иде. Йорт ишеге ябылуга үз күзләренә үзе ышанмады Гайса. Күпме укып, фантастик китапларда да очратканы юк иде аның мондый нәрсәне. Сеңлесенең кулында нәкъ йөрәктәге йолдыз сыман нидер балкый. Аның гаҗәеп нурларыннан йөзе Салават күпере төсләре белән яктырып, үзгәреп тора иде. Ул да булмады. Сеңлесенең учындагы нәрсәдән сирпелгән нурлар нечкә җеп булып тупландылар да күккә төбәлделәр. Нур җебе нәкъ менә бизмән йолдызлыгына төбәлгән иде. Шул җеп аша кемнәр беләндер сөйләшә, дөресрәге кемнеңдер уйларын кабул итә дә үз уйларын тапшыра иде Зөлфия. Иң гаҗәбе, җеп аша барган кайткан уйлар малайның да зиһененә килеп тоташа иде. Исәнме, Зөлфия? Нишләп сыңардың бүген? Әнә бит, шипшек күкәе. Зур абыйга тыкылдый да тыкылдый. Кирип китә белми һаман. Алай әйтмә, Зөлфия. Гайса бик акыллы, бик тырыш малай. Өстәвенә чибәр дә. Битендәге сипкелләре булмаса, шул кадәр сөйкемле дә булмас иде абыең. Онытмаган булсаң, бездәге халык бар да сипкелле, Гайса кебек. Сипкеле дә, үзе дә безнеке, кыяфәте генә сезнеке. Бик чибәр инде. Күрше рәисе артыннан йөреп тәшмай таралганы юк. Әйләнеп тә карамый тигесе. Яныннан борын чиеп кенә китә. Хан кызымыни. Караклар гына булган икән. Карамасасын. Әйт Гайсәгә. Үскәч рәисә барыбер күршегез Кәримгә чыгачак. Төп төгәл 10 бала алып кайтачак. Җитмәсә, ел саен берне. Энҗе, гел, сез тутуат планетасының 5-нче канунын бозасыз. Үзегез элемтәгә кергән планетаның эшләренә кышынасыз. Элемтәгезне үзәргә мәҗбүрмәнсез. Гафу итегез, мөхтәрәм серләр сакчысы. Бу мәгълүмат информациялар банкның ирекле бүлегендә саклана. Искиткеч яшерен бите сугылмаган. Димәк, Сезнең тагын минут ярым вакытыгыз калды.
Югыйсә, юк-бар сөйләшеп, планетаның ярты энергиясын ашыйсыз. Аңлашылдымы? Шылды. Бик яхшы. Шылса, җир кызыннан йоккан яңа бу сүзне мин хакимебез галиҗәнапларына җиткерермен. Искәртәм. 1 минут вакытыгыз калды. Аңладым. Зөлфия, син мине тыңлыйсыңмы? Тыңлыйм. Әйттем ич, бик сөйкемле малай ул сезнең шипшек күкәе. Үскәч, ике дә уйламый кияүгә чыгар идем үзенә. Үләм икән. 300 яшьлек Гайсәне күз алдыңа китерә аласыңмы соң син? Бездә бит 70 яшьтәгеләр дә. Бездә 300 яшькә җитмичә кияүгә чыгарга ярамый шул. Сездәге кебек инде балиг булганны көтәргә кирәк. Шуннан соң ни булганын, ничек урынга кереп ятканын хәтерләми Гайсә. Икенче көнне ул бик иртә уянды. Сеңлесе рәхәтләнеп йоклый иде әле. Уянсын гына, Бизмән йолдызлыгы хакында да, Тутуаз планетасы, Өнҗегөл, теге серле сөйләшү аралашу җайланмасы, барысы хакында да сорашачак ул Зөлфиядән. Әмма көтеп, вакыт узган саен, малайның шик-шөбһәсе артканнан арта, төнге хәлләр турында сорау теләге сүрелгәннән-сүрелә барды. Шу, дускай, ашыкма былай. Йылдызлыклар галәмдәге тереклек ияләре белән син җенләнәсең бит. Сеңнең түгел. Бәлки аягыры төшкенә күргәнсеңдер. Монысын сораштырганнан соң ярыйлы әниләргә генә әйтеп калса. Дус кызларына сөйләсә. Вот менәрсең аннан Бизмән йылдызлыгының Тутуаз планетасына. Өйләнерсең 300 яшьлек күз күрмәгән, колак ишетмәгән әллә нинди Өнҗегелләргә. Җүләрләр йортына илтеп япканнарын сизми дә калырсың. Уянды. Хәерле иртә, Зөлфия. Хәерле иртә. Гомер булмаганны. Нәрсә гомер булмаганны? Миннән иртәрәк торгансың дим. Бүген шулайрак килеп чыкты шул. Ишек алдында эшләп кергән әлгердем инде мин. Гомер булмаганны. Гомер булмаганны. Нинди сүз инде ул? Әйтерсең лә бу эшләрне моңарчы син эшләгән, Мин эшләгән димим лә. Бүген бик иртә торгансың. Шуңа аптырап әйтәм. Нәрсәсенә аптырыйсың инде аны? Кайчанда булса бер иртәрәк тора башларга кирәк бит инде. Менә син һаман киреләсең. Сузыла, бурчак өстендәге патша кызымы ни? Шул. Төн уртасына кадәр урамда йолдыз санап утырсаң, шулай була инде ул. Бу кадәр сәнәхәтле рас килә бит әле. Я тыңлап карыйгыр, алга таба нәрсә диярсең икән? Күпме генә күзәтсәң дә шул инде. Көн саен бер үк һава, бер үк йолдызлар. Ярышыннар гына төрлечә очып уза да, йолдызлар гына төрлечә атыла. Бары тик шул гынамы? Нәрсә шул тиклем чикрайып карыйсың? Тагы нәрсә булсын? Былай гына телемә килгәннән генә әйтүен. Сөяксез телне сөйләмәс. Әнә бит, үзең дә башка кичләрдә чыгып алганны көтмәди торган идең. Үзең бу юлы күрү белән мырлап та киткәнсең. Син чыга дип көтсәң, күккә дә күтәреп китәрләр. Кемнәр? Мунчадагы җиннәр. Әллә шул кичәге кулыңдагы нәрсә өчен күтәреп китсәләр генә инде. Нинди нәрсә инде ул? Кичәге минем кулдагы нәрсә? Утлары белән җемелдәп, ниндидер Өнҗегел белән сөйләшә торган. Син абый, шуннан да аягүрә төш күрә башлагансың бугай. Нинди Өнҗегел тагы? Кыса фонарыңны алып торган идем. Кичә шуны күргәнсең. Алдашасың түгелме? Фонарьны бузып, әллә кайчан инде мин уенчы каләм карабы ясадым. Мин аннан кабат фонарь ясадым. Шалмасаң өстәл тартмаңнан кара. Хәзер карыйбыз аны.
Шуннан да, Йона, ул тик барыбер мин төнлә күргән нурларын чыгара алмый. Әйтәм бит, аягүрә төш күреп йөрисең. Әллә нинди тавышлар да чыгар әле ул. Нураша башка кешеләр белән, башка дөнья кешеләр белән дә тоташтырамы? Күп сөйләшсәң, күтәреп алып та китә. Хыялы китаплар күп укыйсың, абый. Шуңа күрә фонарь туда күзең әллә ниләр булып күренә. Кача-пыса мине күзәтеп торганчы киреп йоклаган булсаң, башың ял иткән булыр иде. Шуның белән эшеннән тынды малай. Әмма төнлә күргәннәренең ниндидер төш, сәер бер саташу икәнлегенә ышанырга теләмәде. Оннан да бигрәк, чит планета кешеләренең, дөресрәге, акыл ияләренең башка берәү белән түгел, хәтта төшләрендә җиргә ерак бер йолдыздан ингән дип күрүче үзе белән дә түгел. Нәкъ менә әлегә еламыйчы, манный боткасы да ашый белмәгән Зөлфия белән элемтәгә керүләренә гарьләнә иде. Уйлап карасаң, нәрсә генә майтара инде җирдә кыз бала. Үскәндә бөтен уены бишектә, курчак, ә үскәч, аш бүлмәсе дә юып үтүклисе чүпрәк-чапрак. Шуның белән чит галәм, чит планета белән элемтәгә керерлек җайланма тоттырсыннар имеш. Җәйге каникуллар азагына якынлашып, мәктәпкә барыр вакыт җитеп килгәндә, өйдә һич көтелмәгән бер хәл булды. Әниләре кичке табын әзерләп йөри иде. Бер кочак күчтәнәч кочаклап, әтиләре кайтып керде. Аба! Әтисе, бу ни хәл бу? Гомер булмаганны. Көн сайын бәйрәм булмый ул. Бүген бәйрәмме ни? Бүгенме? Бүген бәйрәмнәрнең бәйрәме бүген. Я, кая куйым күчтәнәчләрне? Бу шат шунда өстәлгә. Ял-яла, нисе якынрак киләле. Билемне өзеп чыгарасың ич. Аю, күтәрмә шул тиклем, башым әйләнә. Балалардан уялыр идең ичмасам. Гомер булмаганны. Балалардан әрләшкәндә уялырга кирәк, акыллым. Менә, син тагын өйләндә. Ярар. Бер дә авыз йырырлыгың юк. Җиләс эшеңнән иләсләнеп кайтуың бер дә мактаныш түгел. Соң, бәйрәм хөрмәтенә генә ишинде, акыллым. Арыслан тотарлык кына. Инде арысланда булдыммы ни? Нинди арысланды ул? Пантерам син мине. Ярар инде, кем булсам да булырмын. Шитлеккә генә утыртма. Нинди шитлек тиё. Киресенчә, тиздән иреккә алып чыгам мин сезне. Менә бәйрәмне генә үткәрик тә. Нинди бәйрәм? Нинди ирек? Бу кадәр дә бәйрәм табыны хәстәрләгәч, мин әллә чынлап та бәйрәмгә әзерләнәсезме дип торам. Үзем әйтергә каламын инде. Эй, башымны әйләндермәсәнә. Әйтсәң әйт, әйтмәсәң әйдә бит кулларыңны ю да табын янына утыр. Ашыгып кайткансыңдыр. Дөрес әйтәсең, асыл ташым. Ашыгып кайтуым хак. Әмма бәйрәм булуы да хак. Язылышуыбызга төп төгәл 20 ел бүген. Әйтергә генә җиңел. 20. Кой әле, Гайса, китер әле минем кальянымны. Сыздырыйк әле бер. Бә. Гармун дигән булып сүзне читкәрәк тибәрдең, әтисе. Бая иреккә алып чыгам мин сезне дидең. Анысы ни дигән сүз?
Менә син дә аның котлаулырак нәрсә карчык. Катлаулы дисеңме? Котлаулырак урыннары да бар шул. Кыскасы, китәбез. Китәбез? Кая китәбез? Төмәнгә. Әйтәм, аны гомер булмаганны күчтән эшләр тияп кайткансың. Бәйрәм дигән булып баш катырасың. Тәмтем белән авыз томаламакчы буласың. Әйтсәм әйтим инде әтисе. Әйт, Зәйтүнә кәшкәем, әйт. Әйтермен дә шул. Һаман сайын дәшмәгәчтә кара алтын чыгарабыз, ил байытабыз дип килбәткә алып киттең. Сүз әйтмәдем. Үзебез яшь, бала чагабыз юк иде. Шулай әнисе, шулай бик дөрес. Соң әтисе үзең уйлап кара. Олы улыбызның унны бетерәсе бар. Кечерәкләренә дә мәктәп алыштыру җиңел булмас. Нур исламнар да киткәннәр иде әнә. Улларының башы икеледән чыкмый ди. Балалар язмышы белән уйнамый торабызмы соң әллә? Язмыш белән без уйнар дәрәҗәгә җитмәгән шул. Кыскасы, булай әйтәбез. Мусаны улга кайтарабыз, калганнарын үзебез белән алабыз. Шулай бит, Муса? Нәкъ шулай, иптәш командир. Әти белән без бу хакта сөйләшеп куйдык инде, әни. Гайса белән Зөлфияны калдырып булмас. Аларга бездән башка җайсызрак булыр. Ничек уйлыйсың, фантаст? Мин нәрсә? Мин каршы түгел. Чит җирләр күреп, яңа дуслар табып кайтырмын. Борын бузартып, күз төбе күгәртеп. Соң инде әнисе батыр ярасыз булмый бит ул. Үскәндә алары гына була инде аның. Курыкмагыз. Хәзер бүтән Гайса инде ул. Минем белән боксчылар түгәрәгенә, тикмәгенә йөрми ул. Шулай бит, әнәкәш. Дөрес. Я? Син ничек уйлыйсың, кызым? Минме? Менә сиңа кабартма. Монысы ничек аңларга инде тагын? Мин бер кая да китмим. Миңа моннан китәргә ярамый. Мин вәгъдә бирдем. Вәгъдә? Нинди вәгъдә? Кемгә? Кемгә булсын? Мунчадагы җингә. Китмим мин. Әбиләр белән калам. Туктале балам, аңлатыбрак сөйлә. Бездән башка ничек яшәргә уйлыйсың? Бездән башка читенрәк булар бит. Булмый. Нишләп булсын? Имчәк иммимлә мин. Мин киңәшләшеп карыйм әле. Дусларым ни әйтер икән тагын? Дусларыңның киңәше безнекеннән дә мөһимрәкмени шулай? Ачуланма, әти. Мөһимрәк инде шул. Моңа ни диярсең, әтисе? Нисем, мөһим икән киңәшсен. Минем алай кеше ирексезли торган гадәтем юк. Рәхмәт, әти. Балам. Onun 5 көннән юлга кузгаласылар икән. Әтиләре эшеннән машина алып, авылга кайтып китте. Шул төннәрнең берендә малайга кабат әлеге төш керде. Тагын галәм чиксезлегеннән җиргә табан оча ул. Акыл ирешмәслек котышкыч тизлек белән оча. Ниндидер таныш булмаган йолдызлар, планеталар яшен ташыдай каршыга атылып киләләр дә, күз ярмәс тизлек белән артта калып юкка чыгалар. Тирә-яктагы кара бушлыктан, шул бушлыкта үзен бер ялгызы тоюдан, авырлык югалтудан йөрәге ярылыр чиккә җитеп тибә Гайсаның. Әнә җир. Бу юлы бик куркыныч якынлаша ул, чамасыз тиз якынлаша. Тизлекне бер ничек тә киметә алмый Гайса. 1, 2, 3, 5-кә кадәр дә санарга өлгермәячәк ул булай булса, җиргә бәрелеп шилпәрәмә киләчәк. 4. Менә бәреләм дигәндә, баш минең кайсыдыр күзәнәгә үз вакытында уянып китә дә, малайны бу дөньяга җиргә кайтара. Шабыр тиргә баткан Гайса күрелгәннәрнең гаҗәплелегеннән, гел чын барлык булып тоелуыннан
әле һаман да исенә килә алмыйча, ни өчен икәнлеген үзе дә аңламастан, башын көч-хәл белән тәрәзәгә борды. Балкон тәрәзәсе ачык, аның каршында зур гына утлы шар эленеп тора иде. Баштарак аны тәрәзә төбендә онытылып калган шафталу дип уйлаган иде малай. Аннан соң тәрәзә төбендә түгел, балконда да түгел бит әле ул. 10-15 адымнар читтә. Менә шар тагын бераз якынайды. Аннан соң тагын бераз. Шар тирәле кабарынкы пыялалы түгәрәк тәрәзәләр тезелеп киткәнендә. Аларда кешегә охшаган җан ияләренең шәйләнүен дә авайларга өлгерде шикелле. Ул да түгел. Тәрәзәләрдән әз генә түбәндәрәк урында 4 почмаклы ишек сыман бер нәрсә ачылып китте дә, шул ишекнең зурлыгы белән шәкелен саклаган зәңгәрсү кызгылт нур ачык тәрәзәдән Зөлфиянең караватына килеп төште. Нәкъ шуны гына көткән диярсең. Зөлфия әкрен әйтелгән кинодагы шикелле әкрен генә күзләрен ачты. Матур итеп елмайды. Аннан соң урыныннан торып, искиткеч салмак, җиңел адымнар белән әлеге нур эченә килеп керде вә аның тупса ягыннан килгән чиге буйлап тәрәзәгә юнәлде. Көтмәгәндә аяк астында җир убылды диярсең. Малайның йөрәге туктап калгандай булды. Бетә хәзер сеңлесе. Балконнан аерыла да тротуарга төшеп шелпәрәмә килә. Кычкырмакчы булды малай, өне чыкмады. Сикереп торып сеңлесенең күлмәк итәгенә ябышырга теләде, урыныннан кузгала алмады. Зөлфия һаман әкрен генә бара. Менә ул тәрәзәгә җитте. Аннан соң балкон җипсәсенә. Малай күзләрен чытырдатып йомды да кабат ачты. Сеңлесе инде балкон җипсәсен үтеп, нур эчендәге әлеге шар ишегенә якынлашып килә иде. Ишек люк сыман ачылып, үзенә күрә баскыч хасыл иткән икән. Зөлфия шул баскычка килеп басарга да өлгермәде. Ишектә нәкъ аның буйлы. Әмма аяк-кулларынан кала ни йөзен, ни авыз-борыннарын, күзләрен айырып булмый торган яшел чырайлы җан иясе күренде. Зөлфия, без синең белән тагын очраштык. Мин сине шундый сагындым, җегет. Без бик азга гына килдек. Әйдә кер тизрәк. Шар күздән югалуга, малайны караватка беркетеп куйган көч тә югалды. Ул арада тәрәзәдән нечкә нур җебе сузылып керде дә, малайның нәкъ маңгай уртасында тукталып калды. Ул турыдан-туры килеп, Гайсәнең зиһене белән тоташты. Малайның баш миенә моңа кадәр тотып каралмаган сәер тулкын үтеп керә башлады. Сизелер-сизелмәс электр тогы сыманрак иде бугай ул тулкын. Нур җебе интәгүдә Энҗе Гөлнең көлү тавышын китерде. Дөрес чамалыйсың, чыпчык күкәе. Шуннан да сизелер-сизелмәс электр тогы сыман шул. Биодоклар була сезнеңчә. Исәнләшер идең башта, сазбакасы. Гайсә, синең бу уеңны мин укыдым инде. Калганнарын да укып барам. Алай каты сөйләшмә инде син. Без бит әле танышырга да өлгермәдек. Гафу итегез. Мин ялгыш. Үзегез гафу итә күрегез, и мөхтәрәм җир кешесе. Мин сезне бик күптәннән беләм бит инде. Үзегез туганга кадәрле үк. Әмма моңарчы сезгә минем белән очрашырга туры килгәне юк иде бит әле. Шуңа күрә дә ялгышым өчен түбәнчелек белән гафу үтенәм. Әссәламу алейкум. И изге җан иясе, мөхтәрәм Гайсә. Ва галейкум ассалам. Изге җан иясе, мөхтәрәмә Энҗе Гөл.
Шит галактикадагы акыл иясе белән элемтәгә керүемне мин абайламыйрак калдым. Сезне дә үртәшә белә дип кем уйлаган? Гафу. Мең мәртәбә гафу. Минем иң яшерен хыялым тормышка ашты, инҗегел. Минем бит төрле китаплардан инде әллә ничаклы укыганым бар. Бу хакта бит инде әллә нинди галимнәр хыялланган. Нинди генә элемтә чаралар эзләп изаламаганнар. Бүтән гомерләрен, гамәл шөгыльләрен, акылларын, зиһеннәрен сарыф иткәннәр. Барыбер моратларына ирешә алмаганнар, ә монда... Дөрес әйтәсез, игелекле җан иясе Гайса дус. Безнең белән элемтәгә сез шулай көтмәгәндә, уйламаганда килеп кердегез. Һәм бу безнең бик күп уйларыбызны, киләчәк планнарыбызны сүтеп ташлады. Чөнки без килгәндә сез уянмаска тиеш. Космик кораблыбыз, сезнеңчә әйтсәк, оча торган тәлинкәбез җиргә якынлашканда, бар итеп, әлеге кабатлана торган төшне генә күрергә тиеш идегез. Әмма бу юлы җирнең магнит кыры чамасыз дулкынлану нәтиҗәсендә безнең карап сигналлары сезгә соңга килеп җиткән булып чыкты. Һәм без Зөлфияне, ягъни сөекле сеңлегезне алып киткәнче, очу тизлегегез кимеми калды. Нәтиҗәдә сезнең бәрелеп кабат рухка әверелү, ягъни Тутуас планетасына әйләнеп кайту ихтималы туды. Әмма бу безнең программада бөтенләй каралмаган, планетадагы урыныгыз билгеләнмәгән, вазифаларыгыз ачыкланмаган. Димәк, сезнең җирдәге гомерегезне саклап калу, Тутуас планетасындагы тыныч, мәшәкатьсез, көйләнгән тормышны да саклап калу иде. Планета кадәр планета тормышын бер кеше боза аламы? Әйе. Планета кадәр планетаның да тормышын аерым бер шәхес боза ала, игелекле җир кешесе. Чөнки безнең планетада һәр кешенең үзе дә, гомере дә, урыны да исәптә. Сез тутуазлылар өчен шул кадәрле куркыныч шәхесмени мин? Монысы хакында соңрак сөйләшербез, мөхтәрәм Гайса Галиҗәнәпләре. Инде Галиҗәнәп тә булдыммыни? Булмасагыз булырсыз, мөхтәрәм Гайса Галиҗәнәпләре. Безнең планетага күчеп килгәч, тик монысы хакында әйтәм бит, башка вакытта сөйләшербез. Әмма сезнең белән элемтәгә чыгуыбызның сәбәбе бөтенләй башка иде. Гафу итегез, инҗегел кунак. Сез тагын юк-бар сөйләшеп вакытны уздырасыз. Без әйтергә теләгән шул, мөхтәрәм Гайса Галиҗәнәпләре. Беренчедән, безнең белән элемтәгә керүебез без рөхсәт иткәнгә кадәр сер булып калырга тиеш. Икенчедән, сеңлегезнең югалуыннан курыкмагыз. Бу аның безнең планетага беренче сәяхәте генә түгел. Таң атканда ул кабат үз урынында булыр. Әннекәйгенем. Мин бер нәрсә дә аңламыйм. Куркудан йөрәгем ярылмаса гына ярар иде. Нидән курыктыгыз? Безнең белән элемтә хакында үзегез үк хыялланган идегез түгелме? Хыялланган идем. Тик барыбер куркыныч. Нәрсәне аңламыйсыз? Зөлфияның тәлинкәгә утырып киткәнем бит мин. Үз күзләрем белән күреп калдым, ә ул үз урынында рәхәтләнеп йоклап ята. Курыкма, мөхтәрәм җир кешесе. Ятакта сеңлегезнең җисеме тышкы кабыгы гына. Үзенең асылы, рухы әйләнеп кайтканчы ул уяна алмаячак. Бары шул гына. Я? Ничек? Сирне сакларга вәгъдә бирәсезме? Гафу итегез, минем башым әйләнеп китте, әллә ничек эшләмәс булды. Белегез, Гайса Галиҗәнәпләре, Тутуас планетасы бар тик изге күңелле, игелекле, зирәк акыллы кешеләр исәбенә генә яши ала. Без барыбыз да сезнең күбегез. Без.
Өзебез? Азыгыз? Азыгыз әшәке күңелле явыз жаннар Заутут планетасыныкылар. Алар үз кешеләренең рухын җирдә бик озак яшәгәч, җирдә бөтен әшәкелек, бөтен явызлык кылып, яманлыкта бай тәҗрибә туплагач кына үз планеталарына алалар. Аңлый башладым шикелле. Бүгенгә шушы кадәрсе җитеп торып. Я? Сер мәсьәләсендә килештекме? Килештек бар да. Тик зинһар өчен Зөлфияны генә кире кайтара күрегез. Килештек. Вәгъдә. Хәзергә хушыгыз, мөхтәрәм Гайса Гали җәнапләре. Тыныч йокы сезгә. Тутуаз планетасы белән элемтә тамам. Малай уянганда, кояш инде йортның 5нче кат биеклегенә күтәрелгән. Әти-әниләре күптән эшкә чыгып киткәннәр иде. Әле Зөлфия да уянмаган. Тик ул матур төш күрә иде бугай. Әледән-әле елмаеп иреннәрен кыймылдата. Кем беләндер бик рәхәтләнеп сөйләшә янәсе. Ул да түгел, тәрәзә пәрдәләрен җилфердәтеп, ниндидер җылы тулкын бәреп керде. Гөлләрне сирпелдерде. Аннан соң азга гына карават тирәсендә бөтерелеп, малайның чәчләрен тузгытып узды. Нәкъ шулай итеп, бары тик Зөлфия генә тузгыта иде аның чәчләрен. Эх, син, йокы шүлмәге дип тә әйтмәдем икән әле. Ул да түгел, җил дулкыны Зөлфия караваты янына узды. Аның өстендәге ак япмасын җилпеп төшерде. Йокы күлмәгенең итәкләрен җилфердәтеп алгач, бөтенләй тынып калды. Зөлфия исә керфекләрен тибрәндереп алды да күзләрен ачты. Ой, соңрак кайтылган икән шул. Шулайдыр. Былай теләсә кайчан тәлинкәләргә утырып китә торган булсаң, бөтенләй дә кайтмый калырсың әле. Нинди тәлинкә абыем? Син чыннан да төш белән бутый башлагансың ахры. Хыялый китапларыңны беразга гына яшереп торырга туры килер. Ярар. Син үзең нидер буташтырасың. Син Тутуаз планетасы белән элемтәгә кергән нәмни аппарат та минем кесә фонарына әйләнә. Син ниндидер инҗигелләр белән чит планеталарга очып китәсең? Ә мин имеш төш кенә күргән булып чыгам. Кызык. Икебез дә бер төслерәк төш күргәнбез лабаса. Нинди төш инде тагын, Зөлфия? Имеш, ниндидер планеталар серен саклый торган зат синең белән элемтәгә кергән. Сиңа ниндидер сер саклап торырга кушкан. Кушса, аны миңа да әйтергә ярамый. Вәгъдәдер инде ул. Өндәгесе дә, төштәгесе дә. Соң менә шулай булгач, мин нәрсә күргән булып чыгам инде бүген төнлә? Төш күргәнсең дидем бит инде абыем. Төш. Ярар, шулай да булсын. Шулай булуы яхшырак та. Тик шушы төшкә бәйле бер-ике сүз әйтим үзеңә. Әйт. Тик мин аңларлык булсын. Әти әйтмешли, әллә нинди фәлсәфәгә генә кирип китмә. Аңларсың кебек. Аңларсың кебек син аны. Менә мин төштә ишеткән Тутуаз планетасы да, Заутут планетасы да, икесе дә булсыннар ди, әйме? Бер-берсенә капма-каршы тормыш белән яшәсеннәр дә ди. Син мине тыңлыйсыңмы? Тыңлыйм. Тик аларга җир кешеләренең ни катнашы бар? Менә нигә кирәк аларга җир кешеләренең рухы, җаны, Белмим шул. Ярар, ахыр килеп. Алар белән синең арада нинди бәйләнеш булырга мөмкинсең? Алайга китсә, син кемдә? Мин кем? Абый, ни булды сиңа? Ниндидер пупуаслар белән нинди бәйләнешем булса инде мин? Ярар. Монсы акылсызрак сорау дип саныйк.
Син минем сеңел. Тик сизеп торам. Башкалар төсле сеңел түгел бит син. Алайга китсә, син үзең дә бик үк башкалар төсле абый түгел. Беләм түгел. Тик барыбер синең кебек өнемдә мин чит планеталар белән аралашып чит планеталарга китеп йөрмим. Син абый, чынлап сөйлисеңме соң бу сүзләрне? Юк, уйнап. Менә нишләп бөтен җаны чыккан кешеләр үлә дә башка бер кайчан да терелми. Ә синең тәнең җаның җәһәннәм читендә урап йөргәндә дә йокы хәлендә генә кала, һә? Әллә нинди сүзләр сөйлисең син абый. Туктат, кеше иштә күрмәсен. Нинди җан, нинди җәһәннәм чиге. Берни дә аңламыйм мин. Сизәм, Зөлфия. Син туганда ук университет бетереп тугансың. Сизәм. Син әллә нәрсәләр беләсең. Сиздермәскә генә тырышасың. Белсәм синнән яшерер идемме? Монда бер шигырьдәге шикелле кылмакка кылмак чуалып кына калмаган. Шайтанның үзе чуалган монда. Син ниндидер чуалчык төштән әллә нинди нәтиҗә чыгарырга тырышасың. Мин үз күзләрем белән күргәнне син күздә йоммыйча төш дип торгач. Монда акылыңа зәгыйфлек килгәндә сизми калырсың. Ә син хуялыңа чик куя бел. Бер зәгыйфлек тә килмәс. Ә без төшне бер чамарак күргәнбез. Ансы хак. Кадерле балалар, сез язучы Җәүдәт Дәрзаманның «Бизмән йолдызлыгы» дигән әсәре буенча эшләнгән радио тамашаның беренче өлешен тыңладыгыз. Уенда катнаштылар Гайса, Илтизар Мөхәммәтгалиев, Зөлфия, аның сеңлесе, Миләүшә Шайхетдинова, Муса, аларның абыйлары, Рамил Ваҗиев, Әсхәт һәм Зәйтүнә, аларның әти-әниләре, Фәнис Җиһанша, Наилә Нәҗипова. Энҗигөл, Бизмән йолдызлыгыннан Татуаз планетасы кызы Эльвира Садрыева. Шул ук планетадан сер сакчысы Әбүлхаррас Илтизар Мөхәммәтгалиев. Элемтә башлыгы Хәлим Җәләл. Алып баручы Рамил Ваҗиев. Радио тамашаның икенче өлеше тиздән, ягъни Россия радиосының яңалыклар чыгарылышыннан соң 16 сәгать 10 минутта яңгыраячак. Казан сөйли. 16 сәгать 10 минут. Татарстан радио сүзенең якшәмбе тапшыруларын дәвам иттерә. Кадерле балалар, хәзер без сезнең игътибарга язучы Җәүдәт Дәрзаманның «Бизмән йолдызлыгы» дигән маҗаралы әсәре буенча эшләнгән радио тамашаның икенче өлешен тәкъдим итәбез. Автор инсценировкасы Тавыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина, режиссеры Әлфия Гыйләҗи. Уенда катнашалар Гайса, Илтизар Мөхәммәтгалиев, Зөлфия, аның сеңлесе, Миләүшә Шайхетдинова, Муса, аларның абыйлары, Рамил Ваҗиев, Әсхәт һәм Зәйтүнә, аларның әти-әниләре, Фәнис Җиһанша, Наилә Нәҗипова. Энҗигөл, Бизмән йолдызлыгыннан Татуаз планетасы кызы Эльвира Садрыева. Шул ук планетадан сер сакчысы Әбүлхаррас Илтизар Мөхәммәтгалиев. Элемтә башлыгы Хәлим Җәләл. Алып бара Рамил Ваҗиев. Малай уянганда, кояш инде йортның 5нче кат биеклегенә күтәрелгән. Әти-әниләре күптән эшкә чыгып киткәннәр иде. Әле Зөлфия да уянмаган. Тик ул матур төш күрә иде бугай. Әледән-әле елмаеп иреннәрен кыймылдата. Кем беләндер бик рәхәтләнеп сөйләшә янәсе. Ул да түгел, тәрәзә пәрдәләрен җилфердәтеп, ниндидер җылы тулкын бәреп керде. Гөлләрне сирпелдерде. Аннан соң аза гына карават тирәсендә бөтерелеп, малайның чәчләрен тузгытып узды. Нәкъ шушылай иттереп, бары тик Зөлфия генә тузгыта иде аның чәчләрен. Эх, син, йокы чүлмәге дип тә әйтмәдем икән әле. Ул да түгел, җил дулкыны Зөлфия караваты янына узды.
Аның өстендәге ак япмасын җилпеп төшерде. Йокы күлмәгенең итәкләрен җилфердәтеп алгач, бөтенләй тынып калды. Зөлфия исә керфекләрен тибрәнтереп алды да күзләрен ачты. Ой, соңрак кайтылган икән шул. Шулайдыр. Былай теләсә кайчан тәлинкәләргә утырып китә торган булсаң, бөтенләй дә кайтмый калырсың әле. Нинди тәлинкә абыем? Син чыннан да төш белән бутый башлагансың ахры. Хыялы китапларыңны беразга гына яшереп торырга туры килә. Ярар. Син үзең нидер буташтырасың. Син Тутуаз планетасы белән элемтәгә кергән нәмни аппарат та минем кесәфаннарына әйләнә. Син ниндидер инҗигелләр белән чит планеталарга очып китәсең? Ә мин имеш төш кенә күргән булып чыгам. Кызык. Икебез дә бер төслерәк төш күргәнбез лабаса. Нинди төш инде тагын, Зөлфия? Имеш, ниндидер планеталар серен саклый торган зат синең белән элемтәгә кергән. Сиңа ниндидер сер саклап торырга кушкан. Кушса, аны миңа да әйтергә ярамый. Вәгъдәдер инде ул. Мондагысы да, төштәгесе дә. Соң менә шулай булгач, мин нәрсә күргән булып чыгам инде бүген төнлә? Төш күргәнсең дидем бит инде абыем. Төш. Ярар, шулай да булсын. Шулай булуы яхшырак та. Тик шушы төшкә бәйле бер-ике сүз әйтим үзеңә. Әйт. Тик мин аңларлык булсын. Әти әйтмешли, әллә нинди фәлсәфәгә генә кирип китмә. Аңларсың кебек. Аңларсың кебек син аны. Менә мин төштә ишеткән Тутуаз планетасы да, Заутут планетасы да, икесе дә булсыннар ди, әйме? Бер-берсенә капма-каршы тормыш белән яшәсеннәр дә ди. Син мине тыңлыйсыңмы? Тыңлыйм. Тик аларга җир кешеләренең ни катнашы бар? Мен нигә кирәк аларга җир кешеләренең рухы, җаны, Белмим шул. Ярар, ахыр килеп. Алар белән синең арада нинди бәйләнеш булырга мөмкин соң? Алайга китсә, син кемдә? Мин кем? Абый, ни булды сиңа? Ниндидер пупуаслар белән нинди бәйләнешем булсын инде мин? Ярар. Монсы акылсызрак сорау дип саныйк. Син минем сеңел. Тик сизеп торам. Башкалар төсле сеңел түгел бит син. Алайга китсә, син үзең дә бик үк башкалар төсле абый түгел. Беләм түгел. Тик барыбер синең кебек өнемдә мин чит планеталар белән аралашып чит планеталарга китеп йөрмим. Син абый чынлап сөйлисеңме соң бу сүзләрне? Юк, уйнап. Менә нишләп бөтен җаны чыккан кешеләр үлә дә башка бер кайчан да терелми. Ә синең тәнең җаның җәһәннәм читендә урап йөргәндә дә йокы хәлендә генә кала, Әллә нинди сүзләр сөйлисең син абый. Туктат, кеше иштә күрмәсен. Нинди җан, нинди җәһәннәм чиге. Берни дә аңламыйм мин. Сизәм, Зөлфия. Син туганда ук университет бетереп тугансың. Сизәм. Син әллә нәрсәләр беләсең. Сиздермәскә генә тырышасың. Белсәм синнән яшерер идемме? Монда бер шигырьдәге шикелле кылмакка кылмак чалып кына калмаган. Шайтанның үзе чуалган монда. Син ниндидер чуалчык төштән әллә нинди нәтиҗә чыгарырга тырышасың. Мин үз күзләрем белән күргәне син күздә йоммыйча төш дип торгач. Монда акылыңа зәгыйфлек килгәндә сизми калырсың. Ә син хыялыңа чик куя бел. Бер зәгыйфлек тә килмәс. Ә без төшне бер чамарак күргәнбез. Ансы хак. Көннән китәрбез балалар. Зина башларга туры килер. Зөлфия кызым, кил әле бирерәк. Ничек? Сөйләштеңме дусларың белән? Әллә инде тагын балавыз сыгарга җыенасыңмы? Сөйләштең әти? Ни дип әйттеләр инде дусларың? Күченеп китәргә теләвеңне хупламадылар. Шәпшигән өчен үземә эләкте. Әти әнине тыңламау зур гөнаһ диделәр. Гөнаһ?
Гөнаһ дигәнне беләләрмени синең ул дусларың? Әйе, минем ул дусларым гөнаһ дигән нәрсәне бик яхшы беләләр, әти. Шулай ук иске заман балаларымыни? Юк, бүтән дөньяныкылар. Әйе, син дә абыйың китапларын укый башлагансың икән. Ярар. Үсә төшкәч, күктән җиргә тиз төшәрсез әле. Ә хәзер миңа сезнең ризалыгыгыз кыйммәт. Без риза, әтием. Ай, рәхмәт, кызым. Дөресен әйтергә кирәк. Кылач җәеп каршыламады аларны төмән табигате. Тар гына кысан вагончикта яшәргә тиеш иде яңа күчеп килгән гаилә. Өлкәннәр өчен яңалык түгел иде бу кадәресе. Инде ничәнче тапкыр башлый алар үз тормышларын шушындый үтекләнеп, урыннан урынга күчерә торгач, каршылап сыдырылып беткән вагончиктан. Әтиләренең эше билгеле. Кайда гына булмасын, аның эш урыны трактор кабинасында. Иң авыр эш кайда, ул шунда. Браулар вишкларын бер урыннан икенчесенә күчерергә кирәк икән. Шикләнүсез, аның трактор иң куркыныч, иң четерекле урында була. Югалтмыйча табып булмый дияргә ярата әтиләре. Шунда гына Гайса йолдызлар дөньясына. Ул яктан монда рәхәт. Камалада төн җиттеме, бөтен дөньясын электр яктысы күмә, күктәге йолдызлар рәтләп күренми дә. Ә монда поселок урамнарында ник бер ут булсын. Булганнарын да яшь җилкенчәк күптән инде кырып бетергән. Балкып та күрсәтәләрсең күктәге йолдызлар. Булыр икән. Бүтәндә бигрәк тә якты балкый бу йолдызлар. Күгедә башка вакыттан карарак. Йолдызларда җимелдәшми, эреле ваклы лампочкалар сыман яктыртып торалар. Дөм караңгы. Күңелне әллә нәрсә галәмгә суыра. Тәнгә ниндидер кургашын нурлар үтеп керә, үзләренә буйсындырырга тырыша. Ә бит бизмән йолдызлыгыннан килә бу нурлар. Минем йолдызлыктан килә. Шу нәрсә булды бу? Нишләп миңа бу хәтле рәхәт? Тәнемә җылылык тарала. Теге төшемдәге чышлар вакытында гына шулай тәнемә таралайды бит кайнарлык. Ой. Авырлыгым югалып бара түгелме? Инде күккә дә күтәрелеп барам түгелме соң мин? Искиткеч җиңеллектән шак кына кычкырып җибәрмәде Гайса. Әмма ниндидер көч аны үз ихтыярында тота. Шамасыз куркырга да, артык сөенергә дә, кычкырырга, көләргә дә бирмиде. Менә малай гәүдәсен бөтенләй тоймас булды. Ул җирдән аерылып, салмак кына югарыга, әле баягына йолдызлары белән ымсындырып торган галәм чыңгылына күтәрелеп бара иде. Ышам бит. Күңелем каякка тартса, күзләрем каякка караса, шул якка җам. Уйлап карасаң, мөмкин эш түгел ич бу. Бары тик хыял гына. Кызганыч, будым караңгылыкта йолдызлардан башка берни дә күрмәү генә кызганыч. Тукта. Монысын итәгән. Әйтерсең, бөтен тайга урман арасына фосфорны сибеп чыкканнар. Тик фосфорның шундый табигатның бары тик авыр җәрәхәтләренә төшкән урыннарында гына яктырып күренә торганнарын.
Ай, күп, бихисап күп икән ул яралар. Аркылы-торкылы аударылып, кирәксә, кирәкмәсә, туралып ташланган 700 яшәр агачлар, туфрагы актарылып ташланган тирән канау чокырлар, җирне аркылы-торкылы үзгәрәп, кискәләп бетергән юан торба челтәрләре, олы майданнарны биләп алган нефть күлләре, капкара күлләр. Аунап яткан вышка калдыклары, сазлыкларга батырылып калдырылган куәтле машина тракторлар. Ой, скважиналар тирәсендә я кара майга батып, я агулы су эчеп үлгән киек җәнлекләр. Нинди куркыныч күренешләр. Шуңа керсә дә йөрәгем ярылырлык. Ярый әле Зөлфия күрми бу хәлләрне. Мин күптән күргән инде аларны. Тукта. Уйладым гына ишмин буларны. Янымда ук ушып йөрмисеңдер бу инде Зөлфия? Әлбәттә, янәшәдә генә абыйым. Тутуазлары белән ишканны монда гына ишарсың инде. Тик нигә фикерләреңне ишетәм, үзеңне күрмимсең? Янәшәмдә генә дисең бит? Беренчедән, һавада бер-береңә бик якын килү куркыныч. Икенчедән, мин сиңа күренә алмыйм шул абый. Нигә? Хәтерлисеңме теге мин очып киткән төнне? Ничек кенә? Тәнемнең урынында калуындамы? Иң курканым шуны күргәч булды да инде. Хәзер дә җаным гына ача минем абый. Тәнем йоклый. Мин ничек ишәмсең алайса? Аяк-кулларыңны яхшылабрак кара әле. Барлыгын тыям, тик күрмим. Юк, менә капшата таба алмыйм. Аңладыңмы инде хәзер? Аңламадым, берни дә аңламадым. Ай, соңгы вакытта гомумән бер нәрсә дә аңламый башладым инде мин, Зөлфия. Зөлфия, шундый хәлләр анда түбәндә. Син елмаеп барасың. Мин инде аның моннан болайрагын да күргән абый. Тутуазларның шундый юлалары инде бу. Иң беренче мәртәбә күккә күтәрелгәннәргә җирнең матурлыгыннан бигрәк гарипләнүен, кешеләр тарафыннан нимгәтелүен күрсәтә. Ни өчен? Җирдә ни калдырганнарын, киләчәккә кая барганнарын күрсеннәр ди. Тик монсы хакында соңрак. Югыйсә без артык читкә киттек. Каян, поселоктанмы? Поселоктан киттек инде без. Сездән ди. Ничек? Таптыңмы аяк? Юк дидем, ишенде юк. Баягы әйттем. Тапмассың да. Җаның, рухың гына күктә синең, акылың гына, гәүдәң, тәнең, тышкы кабыгың кайдадыр минеке тирәсендә йоклый. Ничек инде? Ничек? Җирдән бөтен гәүдәм белән аерылып киткәнемне сизеп, тоеп тордым да мин. Шулай тойыла гына ул абый. Башта миңа да шулай тоела иде. Хәзер инде ярәнде. Зөлфия, үлгән булып чыгабыз түгелмесең без болай булгач? Яна без җирдә үзебез күктә булгач. Үзебез күктә булгач үлгән булмыйбыз инде абый. Менә гәүдәләребез өстенә капыл килеп чыксалар үлгән уйлаулары хак. Бүреләр ашап я, аюлар бутарлап китсә? Менә монсы куркынычрак. Бу очракта тутуазларга ялынасыз. Алар исә вакытыннан алда берәүне дә үзләренә алмыйлар. Кануннары шундый. Каян беләсең син буларны? Әйтерсең син аба, мин яңа туган энекәш кенә. Дөресе шул бит аның Гайса. Абый. Ничек инде? Хәзер синең менә абый дигәнеңдә энекәш дигән булып аңлашыла. Сүз белән мавыгып идәрәңне югалттың бит. Әллә ни кадәр түбәнгә чыкканын да сизмәдем. Түбәндәге вышкага бәрелеп булмаган башыңны тишер. Дөресрәге яшен угы шикелле җир астына китеп барырсың. Тәнеңнән аерылганда тимер багана электр чыбыгы сыманрак нәрсәләрдән ерак килә. Әллә ниләр сөйлисең син? 100 яшьлек карчык диярсең. Иртәгә миңа чыннан да 100 яшь тула. Ул диген тиле. Кем тиледер бит әле? Җирдәгесе чыннан да 10, тутуаздагысы белән төп-төгәл 100. Мин бер нәрсә аңламыйм сезгә. Әмма синең күп нәрсәләрне бөтен җир кешеләреннән дә күбрәк белүеңне сизәм. Мин нигәдер курка башладым, Зөлфия. Күңелем тыныч түгел. Ни булды сиңа, абыем? Сеннән узак аерылып тору ярамыйдыр. Күңелемне кинәт кенә курку басты. Нima торган хәл? Кинәт кенә мондай хәлгә юлыгымны аңламыйм мин. Әйдә, абый, кайтыр якка борылыйк.
Вышкаларга бәрелмибез диде. Айга менеп җитә язган. Чыннан да. Ой, кушадагы безнең теге сары чизләгән хәбәр күренә башлаган. Бик акрын кыймылдама. Әмма бик ошыкмады. Әнә, түбән кара әле. Җил ничек тиз якыная. Якыная. Әйт әле, Зөлфия. Син болай ничек күккә аша беләсең? Күзем ничек күккә ашты микән диген. Тагын шул тутуазлылар галәмәтедер инде, әйме? Монсы моның минем галәмәтем. Ничек? Бер хикмәте барамы? Әврлеш вакытында 100 адам әйләнәсендә бер җан иясе дә булырга тиеш түгел. Кешеләр дә, җанварлар да, кошлар да. Шул 100 адам эчендә ләкин һәркемнең, һәр нәрсәнең җаны тәненнән аерыла. Рухи трон эш радиосы шул. Нәрсә рухи трон? Әйе. Минем кулдагы теге мәли аппарат шулай дип атала. Мин ничек килеп эләктем инде ул 100 адам әйләнәгә? Әйтәм, монсына мин гаепле. Синең төннәрен йолдыз санап утырырга яратуыңны онытмаска тиеш идем мин. Төннәрен синдәге чыгып йөрисеңме нисен? Син түгел, мин әйтергә тиеш бу сүзне. Гадәттә, төн уртасы җиткәч чыгам. Тутуазлар белән аралаша икәнде. Әвреләр өчен шул вакыт җайлырак. Кайда үреләсең син? Каян күтәрелеп киткән булсам шунда. Инеш басмасы янында инде алыйса. Шунда. Ахыры гына хәерле була күрсен. Ник алай дисәң? Серләр сакчысы бик нык кисәткән иде. Хәзер җәзага тартачагын юк. Җәзасы бик катымы инде аның. Ансын белмим инде мин. Әмма берәр җәза бирәчәк. Монсы шиксез. Түзәргә туры килер инде. Түзүен түзәрмен. Тик менә син нишләрсең? Син дә кагылдың бит хәзер. Серләр сакчысының яшерен серенә. Син бит үзең аларның бөтен эшләрендә план нигезендә эшләнә, төгәл эшләнә дидең. Кылай гына булып тормый шул. Мәсәләннәрен соңрак белерсең. Вакыты җиткәч. Теге көнне син тутуазлар белән ишеп киткәндә ничек әүрелмәдемсең мин? Яныңда бөтенләй янәшәңдә идем ич. Ул чакта алар әмере белән күчкән идем шул мин. Аларның аппаратлары көчлерәксә, төгәлрәксә. Янәшә торган әллә ничек кеше арасыннан берне күтәреп алып китә алалар. Ә безнең караватлар арасында кул сузыма ара бар иде бит әле. Түбәнәйгән саен, Гайса белән Зөлфиянең дә төшү тизлекләре кимәгәннән кими барды. Күктән инде күк йөзенә ай калыккан. Тирә-юн үзенең табигый халәтенә кайткан. Тайга урманы элеккечә шаулап, көч гайрәте белән горурланып утыра иде. Өшеп китәр алдыннан үзе сөялеп торган әрбет агачы янына җиткәч, малай чак кына ягылып төшми калды. Мәхәббәт агач кәүсәсенә сөялеп үзе 20-30 адым читтәрәк басма култыксасына таянып, сеңлесе тора иде. Һавага күтәрелеп киткәндә, малай үзен ниндидер шиксез озын туннельдән узгандай хис иткән иде. Баш түбәсенә килеп орынуга, ул кабат теге шиксез туннельгә килеп керде һәм баш әйләнеп, билгесезлеккә очты. Шушы халәттә күпме вакыт үткәндер, бу кадәресен Гайса хәтерләми. Ул күзләрен ачып җибәргәндә, янында сеңлесе басып тора иде инде. Кайтып китмәдеңме ни әле син? Синсез ничек кайттым инде? Миңа салкынча бүген. Кил, малайрак. Пинжак эченә кер. Шыбрак булыр. Пинжаксыз да җылытыр хәзер. Ишетәсеңме? Әнинең аяк тавышлары. Кулында пеше чыбык та булса, Әнә килеп тә җитте. Кытымны алдыгыз бит, динсезләр. 7 төн уртасында чыгып югалмасагыз, аю килеп бытарлар үзегезне, бер юктан әрәм булырсыз. Әйдәгез өйгә, хәзер үк. Икенче көннең кичен малай зур түземсезлек белән көтеп алды. Арыганчы уйнап, дус ишләре таралышкач, өйгә кайтып килгәндә, сеңлесенә дәште. Зөлфия, кем тия? уйнап сөйләшмә әле. Минем эш уеннан узган.
Хей, абый, әллә тумаз белән гашыйк булдыңмы? Синең шул булыр инде. Җыен тузга язмаган синнән чыга. Миннән чыга дип. Күрше Иван дәдәй кызы тирәсендә чуала башладың. Шуңа әйтүем. Чуалсасың. Аның елмаюы матур. Шуңа чуалам. Әти белсә, Марҗа хатыннары башта кәбестә шулпасы чиртә, ана лайы шулпасы чимертә дип үзеңә әйткәне бар түгелме соң? Әллә син аны былай гына әйтә дип беләсеңме? Беләм инде, беләм. Беләсең? Әллә өйләнеп караганың барбы? Тиле, өйләнгән шүбәсе бар бит әле. 100 ел акыл җыйгансың. Шуны да белмисең. Булса ни? 90 бит аның теге дөньяныкы. Ансы да собой акылы гына. Бусыныкы менә шул, син белгәне кадәр генә. Тегесе белән бу дөньяда яшәп булмыймы? Юк, булмый абый. Алар икесе дә ике дөнья. Җир белән күк кебек. Миңа җирдәге бу тормыш аңлау шул кадәр дә читен. Кешеләр дә бүтән монда. Бер-бирләренә мөнәсәбәт тә. Нәрсәләр белән аерылаларсың алар? Бик катлаулы нәрсә бу абый. Язган булса үзең дә белерсең. Менә шулар турында сөйләшәсем килә дә инде минем синең белән. Күп белсәң тиз картаерсың. Янысын гына мин үзем дә беләм. Минем син белгәннәрне беләсем килә. Вакыты җиткәч белерсең, абыем. Вакыты җиткәч. Күзләреңнән курка башладым мин синең, Зөлфия. Шулай куркынычмы алар? Юк. 100 ел яшәгән кеше акыллары чагыла аларда. Бер карасаң, билгеле кеше син, бер карасаң, бала. Нәрсә? Нәрсәне бик беләсең киләсең синең, абый? Минеме? Синең теге бизмән йолдызлыгындагы тормышыңны беләсем килә. Анасын ничек итеп минем сеңлем булып китүең турында да беләсем килә. Чыннан да бик күп беләсең килә икән шул. Бәлки әле? Нәрсә бәлки әле? Бәлки әле? Бер башлагач әйт инде тизрәк, нәрсә көттерәсең шул чаклы? Бәлки әле төшләреңдә бизмән йолдызлыгыннан җиргә очканыңны күрүең хакында беләсең киләдер синең. Килә? Син каян беләсең саны? Мин бит әле сиңа бу хакта әйтмәдем. Әйтмәсәң дә беләм. Тик ничек белгәнемне әйтмим. Аз гына иртәрәк. Син әйттең, серләр сакчысы сер таратканны яратмый дидең. Сер таратканны кем яратсын? Тик барбер беләсем килә. Ишендә һаман ниндидер авыз пышылдап әйтеп тора. Син исемең, җисемең белән җир кешесе булсаң да, рухың ичке дөньяң белән галәмнән, башка йолдызлыктан ди. Бер белмәгән, бер уйламаган килеш бизмән йолдызлыгыннан чыкканымны күрәмме соң инде мин? Күрәсең. Аннан җиргә таба чыгып киләмме? Киләсең? Инде дә килеп, син дә шул йолдызлыктанмы? Шул йолдызлыктан. Үзең сеңелә, син үзең 100 яшькә алды. Монсы да хак. Күңелең белән әллә кайларда яшәп тә, акылга сыймаслык шушы хәлләрне белеп тә, гап-гади бер җир малае булып, берни булмагандай, берни белмәгәндә яшәп кара син. Яшәм бит инде, абый. Үзең күреп торасың. Теге планетадагы, син әйтмешли, теге дөньядагы тормышым турында үземнең дә бик сөйлисем килә минем. Нигә сөйләмисең? Серләр сакчысының рөхсәт икән. Нигә сорамыйсың? Дөрес әйтәсең, сорарга туры килер. Шу каян тартып чыгардың әле син бу тартмачыкны? Көне буе бергә уйнадык, киселәрең буш, кулларыңда да бер нәрсә дә юк иде. Уй белән барлыкка килә торган әйбер бу, абый. Кирәк чакта бар була, кирәкмәгәндә югала. Бир әле. Яхшылабрак карыйм әле. Ярамый. Былай гына кара. Кызык. Шырпы тартмасыннан аз гына югарак, бераз зуррак икән. Бу нинди тимәләр, кабарынкы пыяла белән капланган күз сыман уйма да бар. Рухи трон дигәнең әллә шушы нәрсәме? Рухи трон дигән нәрсә шушы була. Менә карап тор. Менә бу нәни генә антеннаны тартып чыгарабыз да. Күрәсеңме? Ул саф көмештән. Югары яктагы уңнан беренче менә шушы тимәгә басабыз. Хара ничек ялтырый. Теге вакыттагы шикелле аллы гөлләр, нурлар балкый башлады. Пиялалы күздән чыган икән бу. Хәзер антеннаны бизмән йолдызлыгына яхшылап төбибез дә, тимәләрнең менә монысына басабыз. Кара ничек. Ишеп калынлыгы гына якты нур. Үзе ничек узган итеп сузыла. Кара теге юлда нәкъ шушында иде. Хәзер
Хәзер элемтә башлана. Рухи троп bir yer dolqinidan kelayotgan. Сөйләгез. Рухи троп bir yer dolqinidan kelayotgan. Мин Зөлфия. Сөйләгез, Зөлфия. Рухи троп bir Яшел җир планетасыннан сәлам. Серләр сакчысы белән тоташтырсагыз иде. Мин күптән тыңлыйм, сөйлә кызым. Әтием мин. Нинди җибегәнлек, нинди сабыйлык тагын. Җирдә чакта мондай сүз синең авызыңнан чыгу түгел, тел очыңа да килмәскә тиеш. Җирдә чакта синең әтиең бер генә. Ул мөхтәрәм Әсхәт бине Әхмәт. Һәм кулыннан килгәнчә сине тәрбияли алган өчен без аңа бик рәхмәтле. Я, ничек? Аңлашылдымы инде без әйткәннәр? Аңлашылды, әти. Гафу итегез. Аңлашылды, хөрмәтле серләр сакчысы. Тыңлыйм сезне, мөхтәрәм җир кызы Зөлфия. И хөрмәтле серләр сакчысы. Абыем Гайса минем Тутуаз планетасындагы тормышым белән кызыксына. Тутуаз планетасындагы тормышың белән кызыксына? Безнең сөекле Гайсабыз кызыксынамы? Зөлфия, сорай үзләреннән мине каян беләләр соң алар? Сорап торасы юк, мөхтәрәм Гайса. Без сезнең уйларыгызны ишетеп торабыз. Сезнең әле бик күп нәрсәләрне беләсегез бар. Аз гына сабыр итсәгез. Хөрмәтле серләр сакчысы. Кыскарак тотсагыз икән, планетада энергиягә кытлырак чак, буш сүзгә әрәм итмик. Кыскасы шул. Бер көн әверелеш кырына абыем да эләккән булып чыкты. Минем гаеп белән. Белмәскә тиешле әйберләрне белде. Анысын без дә белдек. Бер урынына 2 кешелек энергия сарыф ителде ул көнне. Инде җаза көтә инде минем Тутуаз планетасында. Җирдә туңдырманы бик яратасың. Монда кайткач, берәр ай туңдырмассыз торарсың. Харап икән, шушы да булдымы җаза? Алай дип, нәтиҗә ясарга ашыкмагыз, мөхтәрәм Гайса. Тутуаздагы бер ай, җирдәге 3 елга тырышты. Бу мәгълүмат сезнең өчен җир кызы Зөлфия. Гайса туганыбыз серне җир вакыты белән тиешеннән 10 елга алда белде. Бу безнең планнарны тамырыннан үзгәртте. Тиздән Тутуазга күчерергә туры килер үзен. Бу сүзләрнең мәгънәсе малайның зиһененә барып җитәргә өлгерми калды. Зөлфиянең җансыз көмеш төсе кергән йөзенә бер мизгелгә алсулык йөгереп алды. Ни сәбәптәндер кулы калтыранып китте дә, бәләкәй антеннадан бизмән йолдызлыгына төбәлгән нур җебедә калтыранып, мизгел арасында галәмнең әллә кайсы төбәкләрен урап, кабат үз йолдызлыгына төбәлә алмыйча интекте. Ниһаять, нур җебенең очы кабат бизмән йолдызлыгын эзләп тапты бугай. Тартмачыктагы чыжлау-гыжлаулар бетеп, анда кабат серләр сакчысының тыныч тавышы ишетелде. Ни булды? Элемтәдән ник югалдыгыз? Гафу итегез. Абыйма Тутуаз планетасына алынырга иртәрәк дип саныйм. Зинһар, мәсьәләне хәл итүнең башка юлларын эзләгез. Сен Саучит планетага барып беләгәсең, анда да яшәүне дәвам итәсең икән. Моның ни куркынычы бар? Әтиәниңә, туганнарыңа хат язып калдырасың да. Сау бул җир, сау бул кояш системасы. Тутуаз планетасына алынуның ни икәнлеген беләсезме сез, мөхтәрәм Гайса? Җир кешеләре өчен үлем ул. Картлыгы җитмәсә, күчереләсе кеше берәр фаҗигагә дучар ителә. Моның ул кешенең туганнары өчен нинди зур кайгы китерәсен беләсезме? Юк шул менә. Зөлфия бик яхшы белә буларны. Рухи тронын шуңа төшереп җибәрә ятты да ул кулыннан. Инде
Безнең тутуаз кануннарына кагылгансыз икән, аның кайбер серләреннән күпмедер хәбәрдар икән, безнең шул кануннар нигезендә гамәл кылмый чарабыз юк. Монысын сүз уңаенда әйтү. Һәр кагыйдәдән бер чыгарма була. Уйлашып карарбыз. Минем тутуаздагы тормышым. Сөйлә. Тик башта ант ишсен. Нәкъ безнең тутуаздагыча. И хөрмәтле җир кешесе Гайса, тутуазлар антын ишәргә әзермесез? Миңа сез нигәдер бик якын. Тавышыгыз да якын. Үзегез дә бик якын. Нигәдер мин үземне тутуазлар планетасында торам кебек хис итәм. Аның гаҗәеп урманнарын, искиткеч һавасын, ямь-яшел сусыл болыннарын күрәм. Саф сулы диңгезләренең дымсу һавасын тоям. Кайчандыр бер күрдем мин аларны. Кайчандыр шул дөньяда яшәдем. Яшәдем, мөхтәрәм серләр сакчысы. Күчү сүзенең мәгънәсен сез инде миңа аңлаттыгыз. Бабам әйтә, ләүхил мәхфүздә язылганнардан үзе булмый ди. Мин ант ишәргә әзер. Әзер, мөхтәрәм серләр сакчысы. Алайса, минем арттан кабатлап барыгыз. Мин Гайса бине Әсхәт ант ишәмен. Мин Гайса бине Әсхәт ант ишәмен. Кавемемнең Шишмә башы тутуаз Гали җәнапларының истәлеген раушан күзедәй тапшырмый саклармын. Раушан күзедәй тапшырмый саклармын. Ул башлаган изгешне, шиксез галәм кимлекләрен, галактикаларны, йолдызлыкларны гизгәндә, бер генә чит планетага да яманлык ширен алып бармам. Була калса, алардагы яманлык ширен йыктырмам. Юлым изге, күңелем саф, кулларым керсез. Теләгем, галәм кимлекләрендәге очраулары мөмкин булган тереклек ияләренә бары тик игелек итү, изгелек кылу. Аларны кара тап йолдызлыгындагы Заутут пиратларының яман йогынтысыннан хәлебнән килгәнчә саклармын. Ошбу антын таләп итә икән. Изге юлда шәһид китүне гомеремнең иң изге бурычы дип санармын. Имза мурнында йөрәгем каны. Антымны бозсам, сүнсен гомерем таңы. Ошбу антны иштем, Гайса бине Әсхәт. Шулай, хөрмәтле Гайса бине Әсхәт, сез хәзер антыгыз белән Тутуаз планетасына, тумышыгыз белән Җир планетасына бәйлесез. Тутуазның үз кануннары бар, Гайса бине Әсхәт. Җирнең бары тик бер кануны, барлык халыкларына уртак кануны юк. Әле тиз генә була алмас шикелле. Канун белән канунсызлык арасында яшәү кыен булыр сезгә. Хәер, кешеләр, дөресрәге сезнең төбәк кешеләре язылган кануннар нигезендә яшәргә өйрәнеп кенә киләләр әле. Бездә хәлләр бөтенләй башка, җир улы Гайса бине Әсхәт. Бездә кануннар бөтен планетага бер. Миңа да бер ул, сезгә дә. Шуңа күрә бер юлы берничә төрле канунга буйсыну авырга, бик авырга туры килер ике планета баласы. Тутуаз рухы сабырлык бирсен сезгә. Илемтәшемең белән тамам, сау булыгыз. Сау булыгыз, мөхтәрәм серләр сакчысы. Менә абый,
Хәзер инде син монда җирдәге килешүк тутуаз булдың. Тик нинди ант эчкәнеңне аңладың микән син? Әби әйтмешли, тавык мин ичмәгән ләмин. Тутуаз планетасына күчәргә туры килер дигәннәрен дә аңладыңмы? Серләр сакчы аңлатты инде. Шушы яшьтән үк күче куркытмыймы син? Куркыта. Нишләп куркытмасын? Тик мин хәзер нишли алам? Галәмдәге башка акыллы затлар белән элемтә турында хыялланган идемме? Хыялланган идем. Менә кирдем инде элемтәгә. Нишлим? Мин хәзер тутуаз кешесе. Буласы булган, ант ишелгән. Эзләгәнемне таптым. Алай-болай күчерә калсалар, әти белән әни генә кызганыч. Алар өчен мин үлгән булып чыгачакмын бит инде. Син генә түгел, абый. Мин дә. Ничек инде? Шулай. Без синең белән икәүләп. Ләкин әле кимендә 10 елдан соң күчәргә тиеш идек. Ә хәзер инде тизрәк китүебез бар. Ярар. Китә башлагач күз күрер тагын. Тутуаздагы элекке тормышың турында хәзер сөйләсәң дә буладыр бит инде. Әйе, абый, хәзер тыңласаң да була. Тик онытма, син ант ичтең. Буларны башка бер кемгә дә, хәтта әти белән әнигә дә сөйләргә хакың юк синең. Кадерле балалар, сез язучы Җәүдәт Берзаманның «Бизмән йолдызлыгы» дигән маҗаралы әсәре буенча эшләнгән радио тамашаның икенче өлешен тыңладыгыз. Автор инсценировкасы тавыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина, режиссеры Әлфия Гыйлаҗи. Уенда катнаштылар Гайса, Илтизар Мөхәммәтгалиев, Зөлфия, аның сеңлесе Миләүшә Шәйхетдинова, Муса, аларның абыйлары Рамил Вәҗиев, Әсхәт һәм Зәйтүнә, аларның әти-әниләре Фәниз Җиһанша, Найла Нәҗипова. Энҗегел, Бизмән йолдызлыгыннан Татуаз планетасы кызы Эльвира Садрыева. Шул ук планетадан сер сакчысы Әбүлхаррас Илтизар Мөхәммәтгалиев. Элемтә башлыгы Хәлим Җәләл, алып барды Рамил Вәҗиев. Радио тамашаның 3нче өлешен иртәнге сәгать 10-да тыңлагыз. Казан сөйли. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Башкалабызда көндезге сәгать 10. Сез Татарстан радиосы тапшыруларын тыңлыйсыз. Хәзер радио алгычлар янына яшь дусларыбызны чакырабыз. Кадерле балалар, игътибарыгызга язучы Җәүдәт Берзаманның «Бизмән йолдызлыгы» дигән маҗаралы әсәре буенча эшләнгән радио тамашаның 3нче өлешен тәкъдим итәбез. Автор инсценировкасы тавыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина, режиссеры Әлфия Гыйлаҗи. Уенда катнашалар Гайса, Илтизар Мөхәммәтгалиев, Зөлфия, аның сеңлесе Миләүшә Шәйхетдинова, Муса, аларның абыйлары Рамил Вәҗиев. Әсхәт һәм Зәйтүнә, аларның әти-әниләре Фәниз Җиһанша, Найла Нәҗипова. Энҗегел, Бизмән йолдызлыгыннан Татуаз планетасы кызы Эльвира Садрыева. Шул ук планетадан сер сакчысы Әбүлхаррас Илтизар Мөхәммәтгалиев. Элемтә башлыгы Хәлим Җәләл, алып баручы Рамил Вәҗиев.
Зөлфия ул көнне әле бүгенгедәй яхшы хәтерли. Аңа тутуаз вакыты белән нибарысы 90 гына яшь иде әле. Серләр сакчысы Әбелхаррас Зөлфияның әтисе янына чырае качкан Зөлфикар килеп керде. Эшләр начар. Хәл-әхвәл сорашмау Тутуазда иң зур әдәпсезлек саналганын Зөлфикар белмидер дип уйламыйм. Планетаның гына түгел, бөтен йолдызлыкның иң мөхтәрәм галиме, биек акыл иясе, планета эшләрен хәл итүдә ул гына иң соңгы сүзне әйтергә хаклы Әл-Кабирның иң якын дусларыннан берсе дә бит әле сез. Зөлфикар кадәр Зөлфикар сәлам бирергә оныткан икән, борчылырга чыннан да нигез бар димәк. Эшләр начар. Нәрсә? Әллә тагын кара таплылар? Шулар. Илтеп җиткерәләр алар. Булай булса җир халкын ахыр читкә. Бер-берләренә каршы сугыштыралар. Булгар кебек бөек дәүләтләрне, мәркәзләрне җимерәләр. Корал белән буйсындырылган цивилизацияле халык чабата табаны астында изелеп яшәргә мәҗбүр. Ниндидер утлы коралларга юл ачулары гына җитмәгән. Инде хәзер җирдәге шул каратап токымларының зиһененә атом төш коралы ясау серләрен ташлап кайтмак булалар икән. Иртә җир халкына ул кадәр гыйлемгә, ул кадәрле куәткә ия булу иртә. Яхшылап тормыш итәргә, уртак кануннар белән тату яшәргә өйрәнмичә, үз-үзләрен үк һәлак итәчәкләр алар булай булса. Әллә ни кадәр йолдызлыкларга биниһая зыян салыначак. Җиргә качан төшәселәре дә мәгълүмме? Төгәл әйтә алмыйм. Әмма йолдызлык идарәсе мәгълүматларына караганда, тагын 2 сәгатьтән беренче кораблар кузгалып китәчәк. Безнең рухи тронга охшаш яңа җайланма тәмамлап ятуларын да ишеттем. Монысы тагын да начаррак. Ул нәрсә кара таплыларның җирдәге токымы кулына эләксә, ахыры яман төгәлләнәсен көттә тор. Әл-Кабир галиҗәнәпләре беләме бу хакта? Юк. Башта миңа кереп бик дөрес эшләгәнсез. Мондый начар хәбәрнең минем бүлек аркылы үткәне хәерлерәк. Әбелхаррас бармаклары белән күз ярмәс тиз хәрәкәтләр ясап, каршындагы аппаратның төймәләренә баскалады. Стенадагы зур экранда оппак чәчле, оппак сакал мыеклы, Тутуаз халкыннан аермалы буларак ак чырайлы мәхәббәт сын пәйда булды. Бу Тутуаз вакыты белән дә инде дистәләрчә гасыр гомер кичкән Әл-Кабир галиҗәнәпләре иде. Тыңлыйм. Мөхтәрәм Әл-Кабир галиҗәнәпләре, Тутуаз халкы сезгә сәламегезне кабул кылдым. Тыңлыйм сезне. Тагын 2 сәгатьтән кара таплылар җиргә юнәләчәк. Нишлибез? Нишләргә боерасыз? Трассаларына каршы төшәргә, элемтә каналларында кымаучаулыклар тудырырга, тиешле дулкынга эләгеп корабларының гравитация көчен бетерергә. Җитте. Дөрес уйлыйсыз. Хәзер үк һавага һөҗүм ракеталарын күтәрегез. Траекторияларына ясалма юлдашларны алып төшү аппаратларын чыгарырга да онытмагыз. Кыскасы, шартларына карап, чараларын үзегез сайлагыз. Мин сезгә ышанам. Уңышлар телим. Экран сүнде. Зөлфиянең әтисе әллә нинди сызымнар, хикмәтле приборлар арасында төсе белән дә, зурлыгы белән дә аерылып торган дәү төймәгә басты. Шул ук мизгелдә
стенада әллә нинди куркыныч, шәмәхәле зәңгәрле утлар чабыша башлады. Бүлмәгә колакларны, дөресрәге зиһеннәрне ярып, күкле-яшелле сирена авазы тулды. Очы-кырые күренмәгән бениһая зур сарайның әллә кайсы стеналары ачылды, әллә кайсы почмаклары борылды. Зөлфиянең башына да килмәгән әллә нинди тирән шахталардан котышкыч зур космик кораблар, олы-олы тәлинкәләр, эшләпәләр, тагын әллә ниләргә охшаган очу аппаратлары бер-бер артлы югарыга үрләде. Әбелхарас үзенең иң яшь, әмма иң зирәк урынбасарларының берсен идарә пульты янында калдырды да, янәшәдәге кәнәфидә утырган кызы хакында бөтенләй онытып, әле генә стенада ачылып киткән ишекләрнең берсенә кереп югалды. Озак та үтмәде, ул кабат әйләнеп керде. Аны көчкә генә таныды Зөлфия. Әтисенең өстендә тәнендәге мускулларының һәр сызыгын ачык сиздереп торган көмеш сыман комбинезон. Аякларында җиз сыман ялтырап торган матур уңайлы итекләр. Башында, очларында нәни генә йомыры шарлар тибрәнеп торган нечкә антенналы скафандр. Димәк, бу юлы әтисе дә оча. Димәк, бу юлы эш кораблар сугышына, йолдызлар сугышына барып җитәргә мөмкин. Димәк, бу сугышта ул бердән-бер әтисен югалтуы да ихтимал. Зөлфия баягына әтисе кереп, киенеп чыккан ишеккә томырылды. Планета, галактика күләм тревога игълан ителгәндә генә ачыла торган ишек иде бу. Серләр сакчысы Әбелхарас гаиләсенең космик киемнәрендә шул бүлмәләрнең берсендә саклана иде. Кыз комбинезонын, нәни итекләрен, бәләкәй скафандрын киде дә, бер почмактан икенчесенә посып, әтисенең корабы саклана торган ангарга якынлашты. Корабны ашыгыч рәвештә очышка әзерлиләр. Былай гына үтеп керү һич мөмкин түгел иде. Зөлфия күз карашы белән тиздән корабка төялә башлаячак эреле-ваклы тартмалар өстеннән йөгереп узды. Аз гына читтәрәк аерым бер тартма тора иде. Капкачына робот А дигән язуда кадакланган икән әле. Йозак урынында бердән алып 10га кадәр сугылган шифр тимәләре. Искиткеч буталчык, катлаулы шифр белән бикләнгән иде тартма. Кыз очыш комбинезонындагы көтелмәгән чарасыз хәлләрдә генә эшләтергә дип әтисе махсус эшләткән хәтер машинасын эшкә җикте. Шушыңа киткән берничә секунд вакыт тулы бер гомер булып тоелды кызга. Ниһаять, мониторда кабат көлт итеп ут кабынды. Анда оя булып алмашынган 1223, 1232, 1236, 1431, 1552 саннарын укырга була иде. Озын-озак уйлап тормады Зөлфия. Мониторда нокталы өтер куелган һәр оя сан сайын аз гына вакыт аралыгы калдырып, бармакларын күз ярмәс тизлек белән санлы тимәләр өстендә йөртә башлады. Соңгы 2 санына кагылуга, тартма капкачы үзеннән үзе ачыла да башлады. Зөлфия тартмада нәкъ үзе кебек киенгән, үзенә 2 тамчы су кебек охшаган робот кызны күреп алды. Алайда бер аерма бар икән. Роботның күкрәк уртасындагы кызыл төймә астына шундый кызыл хәрефләр белән робот А дип язылган иде. Ни өчен булай эшләгәнен әле үзе дә аңлашып җитмәстән, үзенә 2 сыңары булырлык роботның хәтер тартмасын алып, иңендәге букчасына салды да Зөлфия
Күкрәгендәге робот А дигән язуын туфрак белән буяп, роботны читтәрәк торган утыргычларның берсенә илтеп аркасы белән сөяде. Аннан соң, әлеге соннарны тартманың бик янындагы шифр төймәләрендә кабат җыеп, үзе тартма эченә кереп ятты. Капкач салмак кына төшеп ябылгач, кыз караңгылык эчендә калды. Күпмедер хәрәкәтсез ятканнан соң, аның өзелеп йокысы килә башлады. Ниндидер өзлексез вак кына тибрәнешләрдән, ярым пышылдап, кайчакларда ярым кычкырып, әмма гаять әсәрләнеп әйткән сүзләрдән уянды кыз. Озаграк йоклаган икән шул. Ничек итеп карапка тияүләрендә, ничек кузгалып китүләрендә сизмичәрәк калган. Ә сөйләшкән, бәхәсләшкән тавышлар көчәйгәннән-көчәя генә барды. Аларның берсе әтисенең иң ышанычлы ярдәмчеләреннән саналган Булатҗан иде. Каратам планетасының йолдызлыкта табын да калдырмаска, көлен күккә чыгарга кирәк. Ярамый. Беләсез ишенде. Йолдызлыктагы барлык планеталар табигый формалашкан тартылу көченә буйсынып яши. Бер генә планетаның юкка чыгуы да бу тигезлекне бозачак, башка планеталарның хәрәкәт юнәлешләре үзгәрүгә китерәчәк. Ахыр чиктә, бу бүтән бер йолдызлыкның хәлакәтенә китерүе мөмкин. Йолдызлык кадәр йолдызлыкның юкка чыгуы, башка галактикалар эчендә эссез генә узмавы бар. Кайчан була ул? Әллә була, әллә юк. Булгач соң була ул. Исеме каратап булганга да, анда әхлаксыз затлар яшәгәнгә дә планетаның гаибе юк. Планета белән түгел, аны кадерсезләп, башка галактикаларда яшәүче тереклек ияләрен бимазалап торган шул галәм пиратлары белән көрәшергә кирәк. Мәңге барачак көрәшиш бу. Бәлки. Әмма безнең алар планетасын һәлак итәргә хакыбыз юк. Без каратыбылар хаксыз дип исәпләсәк, алар тутуазлылар, ягъни без хаксыз дип саный. Нәтиҗә. Монда көч түгел, акыл җиңәргә тиеш. Акыл кадерлем. Алар да бит акылсыз түгел. Менә шуларның кире акылларын җиңәрлек, үзебезнең акылга буйсындырырлык акыл кирәк безгә. Безнең акылны алар буйсындырса, ихтимал, бик ихтимал. Тик без моңа юл куярга тиеш түгелбез. Фәлсәфә бу, кара фәлсәфә. Нишләмәк кирәк? Тормыш үзе фәлсәфә. Соң әйдәгез. Сезнең шул фәлсәфәгез белән туктатып карыйк җиргә ябырылган супер карапны. Һаман шул изалый бит безнең җирдәге булгар токымыбызны. Гомер буе иза чигеп яшәсеннәр дип, җирдә калдырмаган булганнардыр бит аларны борынгы бабаларыбызның бабалары. Анысы дөрес. Җирнең икенче бер төбәгенә төшеп, андагы тавык тәпиенә табынучы кавымны болгар кардәшләребезгә каршы котыртмаган булсалар. Кайчандыр монда башланган тартыш әледән әле анда да кабатланып тора. Анысы дөрес инде. Тагын кайсыдыр дөньядан китерелгән кара тут кавым да бар бит әле араларында. 1223 елда мәшһүр Булгарга кадәр килеп җиттеләр әле. Җиргә якын чагыбыз иде. Булыштык кардәшләребезгә, капкаларыннан уздырмадык. 1232 елда да рәнҗеттермәдек. Ә менә 1236 елда ул чорда үзебезнең дә каратаплылар белән көчле көрәш бара иде шул. Җирдәге туганнарыбызга булыша алмый калдык. Кара тут кавымының галәмдәге көчләре моннан уста файдаланды. Җимерелде Булгар. Тавык тәпилеләр бәйрәм иткән иде ул чакта. Хәрәмәләр еменә калган Булгарга килеп,
Таш өстендә таш калдырмый туздырып киттеләр. Әйе, безнең белән тартышып кара таплылар үзләре дә оттырган иде ул чакта. Кара тут кавым ялмап кына куйды тавык тәпилеләрнең йортын. Үзләре дә кадерен белеп бетермәгән калканнары болгар җимерелгәчни. Инде менә ничә йөз еллардан соң көлдән калкып башкала торгызган Казан ханлыгы куркыныч астында. Тавык тәпилеләр җир суларын басып алганнар инде. Кирмәннәрен генә алмыш интегәләр. Тавык тәпилеләрнең кара йөзле ак патшасы ярдәм сорап, ерак дәүләтләргә чапкыннар җибәргән имеш. Аннан бездәге хәбәрләр төгәл булса, яңа төр шартлаткычлар инде кайтартылган да булса кирәк. Кирмән алынса, кардәшләребезнең хәле мөшкел, һай мөшкел аларның хәлләре. Буладжан, экранга кара. Ниһаять тегеләрнең суперкарабы безнең һөҗүм кырына килеп керде. Тиздән һөҗүмгә күчәбез. Үзебезне атакаларга өлгермәсә, Лазер тубын әзерләргә. Кызганыч. Буларның барысында күрү бәхетеннән мәхрүм иде Зөлфия. Әмма аның инде йолдыз сугышлары вакытында ниләр булганын махсус киноларда күргәне бар. Сәгать текелди башлаган икән, димәк, пиратларның суперкарабы лазер пушкасының һөҗүм кырына эләккән. Нинди генә хәйләле хәрәкәтләр ясаса да, хәзер инде ул аннан ычкына алмаячак. Тик һөҗүм башланмаячак әле. Исәпләү үзәге суперкарабның һәлакәт сызыгына якынлашканын көтә. Шул сызыкка җитми торып, атакалауның мәгънәсе юк. Лазер нуры карабка барып җиткәнче, гәрчә нур секундына 300 000 километр тизлектә хәрәкәт итсә дә, пират карабындагы саклау үзәге хәрәкәткә килеп, махсус магнит кыры тудырачак һәм һәлакәт алып килгән нурны читкә борып җибәрәчәк. Менә радиодинамикларыннан ачыш елдау катыш автохәбәр яңгырый башлады. Һөҗүм сызыгына җитәргә 20 секунд калды. 15 секунд. 5, 3, 2, 1 секунд. Автоатака. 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 Экранда якты тап булып кына хәрәкәт иткән суперкараб, галәм пиратларының карабы юкка чыгачак. Һәм нәкъ шушындый ук яңаны төзү өчен кара таплыларга әле тагын озак гомерләр кирәк булачак. Туктале. 3нче тапкыр автоатака дигәннән соң ук әтисе белән Буладжан алар гына да түгел, бөтен караб ура кычкырырга тиеш иде бит. Ә монда һаман үле тынлык. Алай гына да түгел. Зөлфия яткан тартма эченә әче төтен тула башлады. Үз борыны белән сизмәде моны кыз. Бу хакта комбинезонындагы мини автоузәк хәбәр итте. Яхшы фал түгел иде бу. Кызның уйларын раслагандай, Буладжанның каушаган тавышы ишетелде. Лазер пушкасы сафтан чыкты. Аңладым. Әйе, аңладым. Тик менә ничек итеп лазер пушкасын яндыруларын аңламый калдым. Башыма сыймый. Гафу итегез. Мин аңладым бугай. Сез? Әйе мин. Алар лазер нурын эләктереп, аның аша тагын да куәтлерәк энергия күчерү ысулын тапканнар. Соң бу хакта янында инде безнең ту. Бу хакта кара таптагы яшерен хәбәрчеләребез. Яшерен хәбәрчеләр дә белеп бетерә алмыйлар шул. Аларда да бит серләр сакчысы бар. Әйтмәсәгез белмиүләр идем. Белеп үлгәннән дә әллә ни мәгънә юк инде.
Теш ағартырға. Буладжан, суперкараптан нинидер тап айырылды. Юнәліші жер планетасы? Рухи дрон торпеда. Жердәге кардәшләребезнең хәтерен алып, аксыз-кыл итәчәк бу торпеда. Тавык тәпилеләргә җигү яулашмакчылар хәшәрәтле. Иң соңгы яшерен корал робот аны әзерләргә. Ул аны җиргә җиткәнче юк итәргә тиеш. Ул да түгел, Зөлфия яткан тартманы күтәреп, ниндидер җайланмага салдылар да, ул зур тизлек белән каядыр хәрәкәт итә башлады. Тутуазларның да караплары супер иде бит. Карапның койрыгына табандыр инде. Менә тартма акрынайып туктады. Аны сак кына күтәреп идәнгә төшерделәр. Ул да түгел, шифр төймәләре биешеп алуга, капкач салмак кына күтәрелә дә башлады. Кинәт бәреп кергән яктылык нурыннан сакланып, күзләрен чытырдатып йомды Зөлфия. Капкач ачылып бетүгә, кыз сынын катырды. Робот А икән, робот А. Яры әле тутуазда чакта роботның хәтер тартмасын алырга башына килде. Югыйсә, уеннан уймак чыгарасы булган икән. Кыз сыны күз буяр өчен генә булган ич. Иң мөһиме хәтер тартмасы. Әйе, эшнең уеннан узганлыгын яхшы аңлады Зөлфия. Нәрсә булганлыгын да бик яхшы абайлады. Үлемгә барачак ул хәзер. Үлемгә. Бер юктан гына үләсе килми икән ул. Хәер, соң түгел әлегә. Сикереп торасы да, мин Зөлфия, робот А тутуазда калды дип кенә кычкырасы. Шушы бер-ике сүз җиткән үзен коткарырга. Әтисе. Роботның хәтер тартмасын тоташтырып җибәргән сурәттә дә барыбер аны хезмәт тәртибен бузуда, планета серен гаиләсенә сиздерүдә һәм сугышчан бурыч үтәгәндә карапка чит кеше алуда гаепләячәкләр. Юк инде. Җирдәге кардәш халыкны аңсыз, әтисен донсыз калдырганчы, үзен җансыз калдыруны артыграк күрә Зөлфия. Роботны кузгатырга дип иелгән Булат җанның гадәттә балкып торган яшел йөзе бер мизгелгә сары зәгъфран төсенә керде. Аның янына башка астронавтлар да йөгереп килделәр. Роботны алдавыш кометага затыгыз. Юк. Ялгыш әйттем. Ялгыш. Берегез дә якын килмәгез. Роботны алдавыш кометага үзеп озатам. Аны кометага да үзеп генә тоташтырам. Баш астронавт, бу фарманып сезгә дә калган. Мөхтәрәм Буладҗан, сез инструкцияны бузасыз. Робот аны алдавыш кометага тоташтыру минем хезмәткәрләр вазифасы. Һәм моның өчен мин гомерем белән җавап бирәм. Менә шуның өчен бүген дә җаваплылыкны өстемә алам. Ябыгыз люкны минем арттан. Калган барлык операцияларны мин бары тик бер үзем генә башкарачакмын. Дәрәҗәгез буенча сез миннән югарырак булган өчен буйсынырга мәҗбүрмен. Шул менә. Үтәгез буйрыкны. Ябыгыз минем арттан люкны. Буладҗан калтыранган кулларын җәһәт йөртеп, Зөлфия комбинезонындагы мини хәтер машинасын идарә челтәренә тоташтыра башлады. Робот аның хәтер тартмасын тоташтыра имеш. Куркак, дип уйлады Зөлфия. Менә нинди
Дәрәҗә яулаучылар арасында да бар икән бит әле куркаклар. Серләр сакчысы кадәр серләр сакчысының шушындый да куркак ярдәмчесе булсын имеш. Ходасы гына ачылмасын. Иң якын кешесенең баласын да үлемгә озатырга әзер икән бит Булатҗан. Рухитрон торпеданың очыш траекториясе белән алдавыч кометаның кисешү юлын исәпләп, кометага старт бирелгәннән соң минут та үтмәгәндер. Тутуазларның суперкараб радисты Әбелхарраска искиткеч яшерен радиограмма китерде. Серләр сакчысына бик яшерен һәм бик ашыгыч. Сез орбитага чыккан көнне ниндидер аңлаешсыз серле шартларда кызыгыз Зөлфия югалды. Робот Айса тагын да серле шартларда космодромда калып, аның бары тик рухи трон торпедага каршы һөҗүм вакытында кулланылырга тиешле хәтер тартма салынган булып чыкты. Сездән ашыгыч җавап көтәбез. Бизмән йолдызлыгы Тутуаз планетасы, космик очышлар үзәге. Үзәк элемтә шелтәренә тоташтырылганлыктан, бу хәбәрне алдавыч кометадагы Зөлфия да алды. Скафандр эчендәге микродинамикта әтисенең каушаган, тыярга тырышып та, тыеп бетерә алмаган ярсулы тавышы яңгырады. Бизмән йолдызлыгындагы барлык постларга. Бизмән йолдызлыгындагы барлык постларга. Минут эчендә серләр сакчысы белән элемтәгә чыгарга. Минут эчендә серләр сакчысы белән элемтәгә чыгарга. Ә сез Булатҗан, алдавыч кометаның сугышчан әзерлеген тагын бер мәртәбә тикшерегез. Ни өчен таблода робот А тоташтырылмаган тревога дигән язу пәйда булды? Булатҗан, ни өчен? Элемтә дулкынында җавап рапортлары яңгырарга өлгерми калды. Алар урынына бөтенесенең дә өннәрен алып, Зөлфиянең олыларча җитди, таләпчән, мөмкин кадәр роботныкына охшатырга тырышып әйтелгән тавышы яңгырады. Мин робот А, мин робот А. Хәтер тартмамның алдавыч комета идарә системасына тоташтырылмый калуын хәбәр итәм. Хәтер тартмамның алдавыч комета системасына тоташтырылмый калуын хәбәр итәм. Бу ни бу, Булатҗан? Тоташтырылмый калган очракта да роботтан тавыш түгел, шартлы сигналлар гына алынырга тиеш иде. Бу ни бу? Бары мин генә гаепле мөхтәрәм серләр сакчысы, бары мин генә. Робот аурдана кызыгыз килгәнне бары тик мин генә белдем. Алдавыч комета белән дә аны бары тик мин генә җибәрдем. Тартмада робот урынына кызыгызны күрүгә акылым томаланды. Зиһенем юалды. Дәшмә ичмасам, куркак җан. Баштан ук әйткән булса... Курыкты, мөхтәрәм серләр сакчысы. Хәзер курыкмыйсыңмы? Юк, мөхтәрәм серләр сакчысы. Бөтен җаваплылыкны үз өстемә алам. Ялгышасыз. Ялгыштан гына минем ярдәмчеләремнең берсенә әверелгән Булатҗан. Хәзер бөтен җаваплылык сабый бала өстендә. Робот А, син мине ишетәсеңме? Робот А барысын да ишетә. Робот А, хәтер тартмасының кызыл чыбыклы җәрәшен идарә пультындагы югары яга
яшел чыбыклысын уртага, зәңгәр чыбыклысын түбәндәге ояга тоташтыр. Тоташтырдым. Яхшы. Инде хәтер тартмасының шифр блогындагы төймәләрдә үзең тартмага кирип ятканда җыйган шифрларының киресен җый. Син аларны хәтерлисеңдер бит. Робот А барын да хәтерли. Әмер ителгән шифрларының киресен җыям. Зөлфиянең бармагы соңгы берле санына ырынуга, алдавыч комета артында гаҗәеп озын койрыкны хәтерләтеп, яктылык көлтәсе бөркелде. Алдавыч комета йолдызлар каршысына түгел, коточкыч тизлек белән йолдызлар алдавыч комета каршысына очалар сыман тоелды Зөлфиягә. Менә экранда тагын бер планета якынлаша башлады. Ә планетага ниндидер очкыч. Җирдә 1552 елның октябрь иде бу. Үз дәүләтчелеген югалтырга теләмәгән Казан ханлыгы урыс дәүләтенә үз иреге белән керүдән баш тарткач, Иван патша татар халкын кырып салган. Әмма ничәнче айлар Казан кирмәнен камап, аны һаман да ала алмый интеккән көннәр иде. Шул көннәрнең берсендә коточкыч ике шартлау икесе бер вакытка туры килде. Җирдә Казан кирмәненең бер урыны умырылы, агач ташларга, балчык тузанга әверелеп күккә очты. Казан күгендә койрыгы әллә кайларга, күз күреме җитмәслек галәм киңлекләренә барып тоташкан комета белән моңарчы күрелмәгән, әмма бениһая зур җизләгәнгә охшаш нәрсә бәрелеп, яшен яшнәгәннән дә көчлерәк ялкын чыкты. Һәм җиргә икесенең дә бары тик көле генә коелды. Бу мизгелдә җирне тоташ канга сугарып, ныгытма нигезендәге шартлауны көтеп торган тавык тәпилеләр дә, тагын берничә минуттан җаннары кыелачак казанлылар да өннәрен югалтып, күктә пәйда булган гайре табигый шартлаудан тора таштай катып калдылар. Бу мизгелдә җирдән дә, Тутуас планетасыннан да чиксез еракта галәм киңлекләрен гизгән суперкарапның идарә пультында аңын җуеп барган хәлдә серләр сакчысы бер юлы ике төймәгә, уң кулы белән җан күчерү машинасының сыңар төймәсенә, һәм бөтенләй тиеш булмаса да, шуып төшкән уңайга икенче кулы белән вакыт машинасының бихисап төймәләре арасындагы 20нче гасыр дигән язылусына тиеп узды. Булатҗан Зөлфиянең робот А урынына очачагын әйтергә курыкса да, алдавыч комета кабинасына җан күчерү машинасы куеп калдырган. Соңыннан бу хакта серләр сакчысына да әйткән иде. Шул рәвешле, шушы мизгелдә үле туып яткан тутуазларга кардәш тиешле берәр балага күчәргә тиеш иде Зөлфиянең җаны. Әмма җан күчерү җайланмасы белән бергә вакыт машинасы да эшкә җигелгәнлектән, бу мизгелдә фәкыйрь генә бер поселкның, кечкенә генә бер бала табу йортында табиб-акушер таптыра алмый интектереп бетергәннән соң тәмам хәлсезләнеп аңын җуйган ана белән инде туа башлап сулыш алырга өлгергән. Әмма табибның булдыксызлыгы аркасында кабат ана карынына киткән һәм тончыгып, инде дөньяга үле килгән кыз балага карап тора иде. Янындагы шәфкать туташы дәшмичә кала алмады. Кызганыч. Бик матур кыз бала буласы икән дә. Ой, нәрсәсенә шак катасың? Казан ятимнәрен күп үрчетергә мөмкин. Берәү артык, бергә ким. Подумаешь. Әнисе кызганыч. Кыз бала буласын дип,
бик теләгән иде. Зөлфия дип исемен дә әзерләп куйган иде. Һаман малайлар юк исә. Ичмасам үземә бер ярдәмче, сердәш булыр дигән иде. Менә бит, Ходай язмагач, кызы да бар. Исеме дә Жан дигәнең генә юк. Ой, Ходаем, исәнеш бу? Этого не может быть. Я девочку мертвую приняла. Исән шу, исән. Оңына килгәч, әйсинер инде Зәйтүн апа. Боже, надо же. Ай, апа, кызлар, кайсыгыз бар анда? Анны Ивановна хуштан язды, я. Нашатыр спирты иснәтегез, я ятрәк булыгыз анда. Ни булды? Әллә түшәм ишелә башладымы, Ходаем? Тынычланыгыз, Зәйтүн апа, тынычлана гына күрегез. Бер ни дә ишелмәде. Өстегезгә бәхет кенә ишелеп төште. Зәйтүн апа, кызыгыз бар, ишетәсезме, кызыгыз? Кызым бар? Ул исәнмени? Теремени минем Зөлфиям? Тере булмаган гына кая? Әнә нинди шәп елый. Мондый тавыш малайлардан да сирәк чыга. Зөлфиям. Бәхет кашамы. Баласы өчен коточкыч бу һәлакәттән соң Әбелхарас байтак вакытлар исенә килә алмыйча, үзен кулга ала алмыйча интекте. Ярдәмчесе Булат Җанга да әллә ни зур җәза юлламады. Хата икесендә дә. Аннан соң кызын бөтенләй югалтты дип тә үзгәләнер урыны юк. Җан күчерү машинасын эшкә җибәрүен ул томанлы гына булса да хәтерли. Димәк, Зөлфия кемнеңдер кыяфәтен алып, җирдә яши дигән сүз. Тик шунысы бәла. Җир орбитасына чыкканда Зөлфиянең рухи дулкыннарын тота алганнары юк тутуазыларның. Менә шуны аңлый алмады серләр сакчысы. Менә шул байтак еллар сер булып калды аның өчен. Әбелхарас күңелен утлы күмер сыман кидереп торган бу серне әлеге хәлләрнең сәбәпчесе Булат Җан ачты. Мөхтәрәм серләр сакчысы, Онытмаган булсаң, исемем Әбелхарас минем. Мөхтәрәм Әбелхарас. Тыңлыйм. Мин көтелмәгән бер яңалык ачтым. Тутуаз планетасының үткәне һәм киләчәге, аның үсешендә Бизмән йолдызлыгы планета ара галәм карабының тоткан урыны турында гыйльми хезмәт язып, юкка гына гыйльми дәрәҗә якларга йөрмисезме? Монысы аның куак мәсьәлә, мөхтәрәм Әбелхарас. Йолдызлык турындагы барлык мәгълүматларны тагын бер кат тәртипкә китереп, үзем уйлап тапкан яңа хәтер машинасына сала башлаган иде. Ул машинагыз белән инде кара таплылар кызыксына да башладылар. Ачышыгыз игътибарга лаек, димәк. Әйтергә теләгәнем ул түгел. Бизмән йолдызлыгы супер карабындагы вакыт машинасы бер мәртәбә программадан тыш тоташтырылган. Кемдер 20-нче гасырга Җир планетасына күчерелгән. Шунда зур ачыш икән шул. Сез килергә ашыкмагыз әле. Без алдавыч комета белән кара таплыларның рухи трон торпедаларын шартлаткан вакытка туры килә ул. Хәтта секундның өлешләренә кадәр туры килә. Аңлыйсызмы, Әбелхарас Гали җәнапләре? Син моның белән ни әйтмәкче буласың? Сез дөрес төшенәсез. Ул чакта җан күчерү машинасы белән бергә ни сәбәптәндер вакыт машинасы да эшкә җигелгән. Димәк, җирдә Зөлфиянең рухи дулкынына эләгә алмауның сире менә кайда икән бит. Менә, димәк юк бит әле Зөлфия җирдә.
Demek ул әле тумаган? Мин инде аның туачак көнен дә исәпләп чыгардым. 15 октябрь 1993 ел. Афарин, Буладжан. Син шәл егет икәнсең. Бүген галәмендә ике бәхетле кеше булса, аның берсе мин. Мин, Буладжан. Кил бер кочаклыйм. Кирәкмәс, сөхтәрәп серләр сакчысы. Сезне иң бәхетсез итүче дә мин идем бит. Үткән эшкә салават, Буладжан. Иң мөһиме, без Зөлфиябезнең язмышын ачыкладык. Җир вакыты белән 1990 елның 15 октябрь. Менә кайчан пайда булачак аның рухи дулкыны? Менә кайчан пайда булачак аның рухи дулкыны җирнең магнит кырында? Әмма җирдә җиңел булмас аңа. Анысы башка мәсьәлә. Иң мөһиме, әйтәм бит, ачыкланды. Инде көтәргә кала. Тутуаз вакыты белән дә аз вакыт түгел иде бу. Әмма бик көтте. Зарыгып көтте бу көнне Әбелхаррас. Һәм галәмнәр хакиме Хак Тәгалә аның эш вакытын шушы елның октябрендә җир тирәсендә туры килерлек итеп билгеләде. Җан иңеп Зөлфия, дөресрәге аңа җирдәге әнисе Зәйтүнә алдан ук әзерләп куйган исеме белән әйтсәк, Зөлфия шарран яра елап җибәрүгә, Дизмән йолдызлыгы суперкарабыннан җир орбитасына чыгарылган тикшеренү лабораториясе яшел планетаның магнит кырында кызның рухи дулкынын теркәде һәм иксез-чиксез галәм киңлекләренә таратылган бихисап элемтә станцияләре аша Тутуаз планетасының магнит кырына тоташтырды. Шул сәгатьтән башлап Тутуазның космик идарә үзәгендә кызның йөрәк тибешен генә түгел, зиһенендә туган фикерләренә кадәр белеп тордылар. Хәтере сөртелмәгәнлектән, туганда ук 90 яшьлек Тутуаз акылы белән тузса да, җир гадәтләренә сабый буларак төшенергә кирәк булачак иде аңа. Шуңа да турыдан-туры элемтәгә керер өчен кимендә 9-10 яшькә җиткәнен көтәргә кирәк иде Зөлфиянең. Ул кичне Зөлфия гадәтенчә өйләреннән әллә ни ерак китми генә шәһәр читендә уйнап йөри иде. Кинәт бөтен тәне җирдә кабат туганнан бирле бер тапкыр да тоеп карамаганлыктан инде онытыла да башлаган. Әмма Тутуазда тумас борыны канына салынган җиңеллек тоя башлады. Әйтерсең лә бу минутларда ул эшенә җиңел һава тутырылган бәйрәм шары иде. Очарга әзерләнеп, хәтта кулларын да җәеп җибәргән иде кыз. Әмма гәүдәсендә җиңеллек тойса да, җирдән аерыла алмады. Ни генә дисәң дә хәзер җир кызы иде шул. Шулай да, ни булды соң әле аңа? Нинди көч җилкендерә аны шулай? Әллә дөрес сизенгән икән. Бик еракта, офык читендә якты йолдыз кабынды. Кабынды да бирегә табан килә, якыная башлады. Зөлфиянең йөрәге күкрәгеннән чыгардай булып тибә башлады. Ул арада урамдагы халык та шаулашырга тотынды. Ай, хыраем!
Тәлинкә бит бау! Тәлинкә теге шатырган! Әллә төшәргә чамалы инде? Гәҗитләрдә язалар бит. Мылтыгым булса атып кына төшерелим шул кәгазь тукканны. Ай, Ходаем, үзең сакла, нәрсә белән бетәр бу тамаша? Ишек ачылды. Сига шина фиреялар турына төшә күрмәсен берү халыкым. Монысының ишендә шул яшел кешеләрдер. Тукта, Галиба фахирәләр ишек алдына төшә таба бара. Җәмәгать, китте артыннан бәйнә карагыз әле. Карагыз җәмәгать. Сезне бара түгелме? Зөлфия түгелме соң бу җәмәгать? Мескен Зәйтүнә, баласы юалганны белгәч ярылыр инде йөрәккәйләр. Китә бит Зөлфия, китә бит. Бу вакытта кече Тәлинкә карап эченә кереп урнашты. Ишеге кабат ачылып, таныш булмаган ике тутуаз Зөлфияне идарә пультына алып китте. Бүлмәгә узуга, Зөлфия аяклары идәнгә ябышкандай тукталып калды. Түрдә, пульт кәнәфиендә елмаеп серләр сакчысы, дөресрәге, әтисе Әбелхаррас утыра иде. Нихәл, кызым? Нишләп бу сәгать төбендә тукталып калдың? Кил, күрешик, балам. Әтием, мин сине шундый сагындым. Мин дә сине бик сагындым, балам. Бик сагындым. Ничек соң? Күнегеп буламы җир тормышына? Авыррак шул, әтием. Тутуаз гадәтләре белән җирдә яшәүләре читенрәк. Монда табигать та бүтән, тәртип тә башка. Тик әти белән әниемне, әби-бабаларымны, абыйларымны барысын да бик яратам. Җаным тутуазныкы булса да, тәнем җирнеке бит. Калдырып китсәм, мондагы туганнарым бик кайгырышырлар. Борчылма, кызым, борчылма. Без сине бөтенләйгә алып китәргә дип килмәдек. Беләсеңме? Белмим шул, әтием. Теге чакны син алдагыч кометада икәнне белгәч, без синең җаныңны җиргә күчерергә мәҗбүр булдык. Җир кешесе булып тугач, мин моны үзем дә аңладым, әтием. Әмма ул чакта тагын бер хата җибәрелгән. Ни сәбәптәндер вакыт машинасы да эшли башлаган. Шунлыктан без сине күп гасырларга югалтып тордык. Мин сизмәдем дә. Кичә алдагыч кометада шартладым, бүген кеше булып туганмын. Шулай, кызым. Күчкән кеше өчен бу мизгел генә. Ходай безгә тутуаз гомере бирмәгән булса, без сине мәңгегә югалткан булыр идек инде. Менә гомер булгач, әллә ничә гасырлардан соң да тагын эзләп таптык. Нишләп, әтием, шушы кадәр дә картайган дип аптыраган идем аны. Аптырама, кызым, аптырама. Монда әллә ни аптырар урын юк. Син җир тормышына инде күнегеп беткәндә генә, кабат тутуазга кайтыр вакытларың да җитәр. Тагын бер үлеп тереләсе була инде. Менә шуларны җиңелрәк кичерсен өчен без сиңа нәни рухи трон калдырабыз. Мәле? Бала-чага кулына бирә торган уенчык түгел бит ул, әти. Җаваплыгыннан куркам. Аңлыйм. Бу карарга без ныклап киңәшкәннән соң гына килдек. Үз-үзеңне шартлатырга батырчылык иткәнсең икән, җирдә рухи тронны да, аның серен дә сакларлык кына көч табарсың дип уйлыйм. Табармын инде ансы. Әсхәт әтием әйтә, башыңа төшсә башмакчы буласың. Менә, син рухи трончы булырсың. Моны саның читенрәк эш. Тик бер үтенечем бар. Элемтәгә бик еш чыгарга тырышма, ярыймы? Ярар. Аппараты нәни күренсә дә, аппетиты зур аның. Онытма, ул тутуаз энергия системасы исәбенә эшли. Кояш системасы белән бизмән йолдызлыгының арасы бик ерак. Энергия шуңа күрә чамасыз күп сарыф ителәчәк. Әсирләр сакчысының үз кызы өчен шул кадәр зур чыгымнар тутуаз халкына бердә ошамаячак. Мактыйм. Зирәклегең юганмаган. Ул кадәрсен истән чыгарырга ярамый. Хәзер сине кабатыңа кайтарып куярга вакыт җитте, кызым.
Әнигә Тутуаздагы башка туганнарыма сәлам әйтергә онытмассың? Онытмам, кызым, онытамысың. Хәзер сау бул. Сине кабат өеңә кайтарып куярлар. Югыйсә мәхшәрдер инде анда хәзер. Сау булыгыз, әтием. Тутуазга исән сау әйләнеп кайта күрегез. Сау бул, кызым, хуш. Кадерле балалар, сез язучы Җәүдәт Берзаманның «Бизмән йолдызлыгы» дигән маҗаралы әсәре буенча эшләнгән радио тамашаның 3нче өлешен тыңладыгыз. Автор инсценировкасы тавыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина, режиссеры Әлфия Гыйләҗи. Уенда катнаштылар Гайса, Илтизар Мөхәммәтгалиев, Зөлфия, аның сеңлесе Миләүшә Шәйхетдинова, Муса, аларның абыйлары Рамил Вәҗиев, Әсхәт һәм Зәйтүнә, аларның әти-әниләре Фәниз Җиһанша, Наилә Нәҗипова. Инҗигел, Бизмән йолдызлыгыннан Татуаз планетасы кызы Эльвира Садриева. Шул ук планетадан сер сакчысы Әбүл-Харрас Илтизар Мөхәммәтгалиев. Элемтә башлыгы Хәлим Җәләл. Алып барды Рамил Вәҗиев. Радио тамашаның соңгы 4нче өлеше бүген 13:10 эфирга чыгачак. Казан сөйли. 13:10. Тапшыруларыбыз дәвам итә. Кадерле балалар, хәзер без сезнең игътибарга язучы Җәүдәт Берзаманның «Бизмән йолдызлыгы» дигән маҗаралы әсәре буенча эшләнгән радио тамашаның соңгы 4нче өлешен тәкъдим итәбез. Автор инсценировкасы тавыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина, режиссеры Әлфия Гыйләҗи. Уенда катнашалар Гайса, Илтизар Мөхәммәтгалиев, Зөлфия, аның сеңлесе Миләүшә Шәйхетдинова, Муса, аларның абыйлары Рамил Вәҗиев, Әсхәт һәм Зәйтүнә, аларның әти-әниләре Фәниз Җиһанша, Наилә Нәҗипова. Инҗигел, Бизмән йолдызлыгыннан Татуаз планетасы кызы Эльвира Садриева. Шул ук планетадан сер сакчысы Әбүл-Харрас Илтизар Мөхәммәтгалиев. Элемтә башлыгы Хәлим Җәләл. Алып баручы Рамил Вәҗиев. Зөлфия өйгә кергәндә, әнисе караватта ята, әтисе аңа ниндидер дарулар биреп кайнаша иде. Кызы килеп керүгә, әниләре күзләрен ачты да, илереп, елап җибәрде. Зөлфия йөгереп килеп, аның күкрәгенә капланды, йөзләрен сыйпады. Үз күзләремә үзем ышанмыйм. Синмесең бу балакаем? Ни булды, әнием? Авырып киттеңме әллә? Чыннан да синмесең бу? Балам, мин ишендә, әнием, мин. Тәлинкәгә утыртып киттеләр дип, кытларым да калмады. Нинди тәлинкәгә утырып китим инде мин, әние? Сыймыйм ишенде мин аңа. Нинди тәлинкә дип? Син теге ишекләреннән төшкән нур яктысы буйлап өскә күтәрелеп барганыңны үз күзләрем белән күрдем ләбаса. Кайсыныңдыр урамда синең исемеңне кычкырганын да ишеттем. Син теге урамда мин күргән вертолетны әйтәсеңме әллә? Нинди вертолет булсын? Вертолет булса тыртыр иткән тавышы була аның. Бу нәмәстә күренүгә аяк буыннарның хәле китте. Безнең йорт түбәсе белән тигезләнүгә бөтенләй сөйләшә дә, хәрәкәтләнә дә алмас булдык. Әле хәзердә аяк-куллар мамыктан ясалган кебек. Белмим тагы. Минем аяк-кулларым үземнеке. Хәлем дә әйбәт. Дөрес, мин дә курыктым инде әзрәк. Әллә нинди куәтле прожекторлары белән безнең йорт тирәсен айкады да кабат китеп барды. Күз алларым әлемнә хәзердә үлҗе-мөлҗе килеп тора. Ник алдашасың, кызым? Үз күзләрем белән күрдем бит күккә күтәрелеп барганыңны.
Соң алай бик теләсәң, күктән төшкән дип исәплә. Менә шуларны сөйләде Зөлфия үзенең абыйсына. Гайса тәмамөнсез калган, әле һаман аңына килә алмыйча утыра иде. Тутуаз планетасында 90, җирдә 10 ел яшәгән, Тутуаз белән җир арасында әллә ничә гасырлар ара кичкән сеңлесенә ул әле һаман да ни ышанырга, ни ышанмаска белми иде. Икенче көнне иртән балалар йокыдан уянганда әтиләре күптән эштә иде инде. Ул гел шулай. Соң гына кайта, иртә таңнан торып китеп тә бара. Йокысы ничек туя торгандыр, Алла белсен. Балалар урын җирләрен тиз генә җыеп куйдылар да, юынып киенеп алгач, табын янына утырдылар. Никтер күңелләре урынында түгел иде. Утырасыз шунда сирхәнтәйләнеп. Мин үземчә тырыша әзерләп йөргән булам тагын. Рәхмәт, әнием. Без көндез иртәнгелек өчендә ашарбыз. Туйганчы, яме, әнием? Шушының куштанлыклары. Кайсыбызга ышап тудың икән шул чаклы? Каным кайнап рәнҗетеп ташлаганда да сүз әйтмисең бит син. Ярар инде, әни. Бер кирәкмәгәнгә еламыйлар инде шулай. Әбием әйтте, картаеп күз майларын кипкәч бик читен булады. Бетте, балалар, бетте. Үз киегезне үзегез киләгез. Мин эшкә киттем. Хәерле юл, әни. Исән йөреп, исән сау кайт. Карале. Зөлфия. Нигәдер кичә синең белән сөйләшкәннән бирле эчем поша минем. Минем дә. Гөл я бүген я иртәгә әтигә нидер булыр төсле. Авызыңнан җил алсын. Шулай да юннигә түгел бу. Ник алай дисең? Соң үзең дә әйтеп торасың нич? Нигәдер эчем поша дисең? Минеке дә поша. Әнинеке дә. Үзе бер ни дә әйтмәде бит. Сүзләре белән әйтмәсә, күзләре белән әйтте. Яңагын синең яңакка куеп тикмәгә генә еламагандыр ич ул. Нишлибез соң? Ни каян белим? Буравай күчергән саен бер хәл булмыйча калганы юк. Узганында да әти ялда чакта вышка булып, тракторчылар белән бергә берничә тракторны җир белән тигезәде ди. Ярар инде, абый. Әллә ниләр сөйләп куркытма. Булай да йөрәгем сулкылдап кына тора. Нидер эшләргә кирәк. Кирәк. Мин аның кирәк икәнлеген синнән башка да бик яхшы беләм. Тик менә ни эшләргә? Син менә шуны әйт. Бүген алар вышка күчерә. Әти тагын баш тракторда. Ничендер бүген менә шунысы куркыта мине. Әйдәсең вышка күчергән җирләренә бар. Коя, әллә вертолетың бармы? 20-30 чакрым читтә ишәләрен буравыйлары. Әллә соң Рухи Торанның бар ишсинең. Барым бар да, асагы начар бетмәс микән соң? Миңа бары тик аның әверелеш белән элемтә блокларыннан гына файдаланырга рөхсәт. Башкача җирдәге вакыйгаларга да, аннан табигать кануннарына да катнашырга хакым юк минем. Әйдә шул икенең берсеннән генә файдаланыйк. Зөлфия? Соң кайсысыннан? Әверелү мөмкинлегеннән. Әверелеп кенә нидә булса үзгәртә алырбызмы соң без? Белмим, Зөлфия. Әмма бүген безгә әти янәшәсендә булырга кирәк. Күктән миңа шулай дип кемнеңдер колактан пышылдап торганы ишетеләсеме? Күктән. Пышылдасалар миңа пышылдарлар иде аны. Пышылдамыйлар бит әле менә. Нишлибез соң? Нишлибез. Үзең әйтмешли, тире җыеп күн эшлибез. Әверләбез икән, әверләбез. Соңыннан күз күрер тагы. Соң, син риза булгач, әверләбез инде. Тик теләсә кайда гәүдә калдырып булмый бит әле. Син киткән иске чикмәнгә. Урмандагы тегебез җиләк җыя торган аланлык бар бит әле. Әйе. Искереп чалшаеп беткән каравылчы йорты бар анда. Шуннан да ышанычлырак урын белмим мин, син? Мин дә белмим. Балалар туп-туры шунда киттеләр. Тирә юннәрендә бер кем булмаса да, йорт ишеген сак кына ачарга тырыштылар. Күгәннәре күгәргән ишектә гәүдә сыярлык ярык хасил булуга, малай белән кыз өй алдына уздылар һәм ишекне кире ябып, эчкә уздылар.
Күчәбез инде. Юк әле. Гәүдәләребезгә иплерәк урын табыйк. Үзебез киткәч, авып егылып ингәнерлек булмасын. Йөрерсең аннан соң, сыңган кул тишелгән баш белән. Әйдә, менә бу сәкегә менеп утырыйк. Тик ашыкма. Такталар җимерелеп төшерлек булмасын. Мондагы такталар имән икән әле. 2 ай уны чыдатырлык. Кил, миңа якынрак килеп утыр. Аркаларны синага җайлабрак торыйк та, бер-беребезгә сыйыныйк. Авып китмәскә яхшырак булыр. Менә хәзер әүрелсәк тә ярый. Әллә куркасың инде? Куркам шул. Азрак кына. Гәүдәңне ышанычлы стена артында сизмәгәч, күктә бары тик рухыңның гына торып калуы. Әле ничек куркынычрак икән. Куркма, абый. Бер мәртәбә очып карадың бит инде. Гәүдәң әле аяк урагачка сөялгән килеш. Беренче мәртәбәләй куркыныч түгел икән ул. Аңышмыйча каласың икән. Өченчесеннән соң гел әүреләсең килеп тора башлар. Я, тәвәккәлләдекме? Аллага тапшырдык. Эй! Каралы инде тилегән биеклегенә дә күтәрелергә өлгергәнбез. Әнә, тиләр бурабайы, әнә. Күрәм. Баш тракторда әти күрәсеңме? Онсын да беләм, үзең әйтте. Зөлфия, әйдә тизрәк тиләр кышкысы сүнә. Анда ниндидер хәвеф бар бугай. Өлгерә алсак кына ярар иде. Җир убыла бит анда. Вышка платформасы ни белән җир астына инеп бара. Үз артыннан тракторларны да сөйри бит. Әнә бит берничә сопкынга ук төшеп чумды бугай инде. Әнә күпчелек тракторчылар тракторларыннан сикереп читкә йөгерделәр. Вышка күмәлеп бетте. Хәзер дигәнче баш трактор белән койрыктагысы да төпкә китәчәк. Нигә сикерми әти? Нәрсәгә өметләнә Зөлфия, нәрсәгә өметләнә? Үрә баскан тракторын, кара төтеннәр чыгарганчы үкерә. Җир астына киткән бурабайны бер үзең коткарып буламын инде. Зөлфия, рухи тораны тоташтыр тизрәк. Ярамый. Серләр сакчысының рөхсәте юк. Тизрәк, Зөлфия. Әтисез калабыз бит, Зөлфия. Ярамый, абый, җирдәге хәлләрне кешеләр үзләре хәл итәргә тиеш. Тутуаз кануннарын бозарга безнең хакыбыз юк. Әтисез калабыз ич, Зөлфия. Әни нишләр ансыз? Безсез нишләр? Балалар үлеменең кайгысы олы булса да тиз уза ди бабай. Әти үлсә, әни акылдан язар, Зөлфия. Рухи тронны тоташтырсак, мин җирдән китәргә тиеш булам. Үләргәме? Әйе. Җир кешеләр өчен бу үлем дип атала. Тизрәк эшләт рухи тронны. Мин дә китәргә тиеш булам бит синең белән. Икебез дә китсәк, әни акылдан язар. Язмас. Әле абый бар. Тизрәк, Зөлфия. Ихтыярың, абый. Онытма, син тутуаз антын ичкән кеше. Беләм. Тизрәк дим. Тракторның кабинасы да күмелә башлады бит инде. Тоташтырам, абый, рухи тронны. Тик соңыннан миңа үпкәләме. Куркудан һәм бернишләр әмәлләре булмаудан гаҗизләнеп арлы-бирле чабышкан, кычкыра тамаклары карлыккан тракторчылар, вышка күптән җир астына күмелеп, хасил булган упкын баш трактор белән азактагы тракторны да йота башлагач, тәмам телсез калдылар. Шул чак тагын нидер булды. Көтелмәгәндә упкын өстендә кабынган ачык зәңгәр сунурлар балкышыннан ул гәүдәләр әйтерсең таш сынга әверелделәр. Упкын авызындагы балкыш яшен телләре сыман тирә-юньне сәер төскә манчып, яктырганнан яктыра бара иде. Бернинди чытырдаусыз, күк күкрәүләрсез генә хасил булган бу балкыш салмак кына югары күтәрелә. Аның артыннан ырмауларына ияреп чыккан туфракларын кыя-кыя, буровой вышкасы ярып менә иде. Ул да түгел, су астыннан калыккан һава шарлары сыман, упкын төбеннән берәм-берәм тракторлар күтәрелә башлады. Бөтен колонна элеккеге рәвешен алуга, теге яктылык аны берничә йөз метр алга күчереп куйды да, сүнеп, күздән гаип булды. Ура! Әтине дә, вышкасы ние белән колоннаны да кыпкардык. Үзебезне харап иттек. Беләсеңме, күпме энергиясын ашадык без хәзер Тутуаз планетасының. Өстәвенә җир кешеләренең эшенә тыгылып Тутуазның төп кануннарын боздык.
Мондый баш-баштаклык өчен хәтта серләр сакчысы кызын да аямаячаклар. Кемне? Мунчадагы җинне. Мине аямаячаклар дим. Мине. Монда бер әтием булса, тегендә тагы бер әтием бар бит әле минем. Менә күр дә тор. Артыбыздан килеп тә җитәчәкләр, алып та китәчәкләр. Дөрес әйтәсең. Әнә, күрәсеңме? Әнә анда еракта безнең баш очында якты бер йолдыз кабынды. Килеп тә җиттеләр. Вакытсызрак китәбез. Азагы хәерле булсын. Аз гына озын шарак якты шар, буравай түбәсенә кунаклагандай, аңа тияр-тимәс кенә һавада әленеп калды. Шуышып кына ишеге ачылды. Зөлфия үзенең һавада икәнлеген онытып, чак кына егылып төшми калды. Ишектә Зөлфакар, әтисенең иң якын дусты, планетаның иң мөхтәрәм затларыннан берсе Зөлфакар тора иде. Исәнме, Зөлфия? Мин серләр сакчысының буйрыгы белән килдем. Серләр сакчысына Әл-Кабир, Әл-Кабиргә остазыбыз ва хакимыбыз Хак Тәгалә үзе буйырган. Исәнмесез, хөрмәтле Зөлфакар? Сез мине алырга дип килгәнсездер инде. Абыеңны йылып калырга тырышуың ихтирамга лаек, әлбәттә. Әмма мин сине түгел, сезне алырга килдем. Сез икегез дә Тутуас планетасының иң төп кагыйдәләреннән берсен буздыгыз. Шунлыктан Тутуас хакимияте каршында гына түгел, Хак Тәгаләнең үзе каршында җавап тотарга тиеш буласыз. Әйе, без сезнең рухи троныгыз белән җир эшләренә катыштык. Батарга тиешле буравай белән тракторларны коткардык. Без гаепле. Бу кадәресен генә Хак Тәгалә гафу да иткән булыр иде. Тимернең җир астындагысы да, өстендәгесе дә аны борчымый. Әтиегез Әсхәт бүген Тутуасга ашарга тиеш иде. Сез моңа комачауладыгыз. Димәк, Хак Тәгалә иркенә буйсынмадыгыз. Шуның өчен ул хәзер сезнең икегезне дә үз хозурына чакыра. Караб эченә кереп урнашуга, Зөлфакар балаларны идарә пульты урнашкан бүлмәгә алып китте. Я, дусларым, инде нишлибез? Тире җыеп күн эшлибез. Я. Унут син бу җирдәге өйрәнгән кирләмарлы сүзләреңне. Мин бит чынлап сорыйм, кешеләрчә. Ни эшләргә буйрасыз? Сезгә, дускайларым, Тутуас кыяфәтен алырга вакытлар җитеп килә. Миңа яңалык түгел инде ул. Минем үз кыяфәтем бар. Әүреш машинасының гына хәтере сау булсын. Әнә, абый башлатсын. Яңа кыяфәт, яңа чыра, яңа кирәк. Гайса бине Әсхәт. Сез ничек уйлыйсыз? Мин бу мәсьәләдә томана бит. Зөлфия әйтсен әнә. Алга таба сиңа яшисе. Үз язмышыңны үзең хәл ит. Мин чынлап әйтәм, абый. Теге мин ошата торган яшел кызның исеме ничек иде әле? Энҗегел. Әйе, шул Энҗегел бит әле. Нинди булсам да, миңа хәзер барыбер. Әнә шул Энҗегелгә генә шарлык булсын инде. Сипкелләремне бик матур дип сөйләшкән иде. Алары шулай матур килеш кала бирсен. Бәлә бит шайтан малае кемгә охшарга кирәклеген. Аз да түгел, күп тә түгел, Әл-Кабир анаган күздә тотып сөйләшә бит. Чыпчык күкәе. Ай, Зөлфакар гали җәнәпләре. Бер дә килешми инде бу сезгә. Үзегезнең сипкелләрегез чыпчык күкәеннән дә шуаррак бит әле. Абый алай да дәшми. Гафу итәсезләр. Гафу. Мондый хәл башка кабатланмас. Я, Гайса бине Әсхәт, сезгә билгеле бер карарга килергә вакыт. Бу кыяфәттә газапламагыз, егетне Зөлфакар. Сез кават әйләнеп килгәнче үк әүрлеш машинасына тиешле кодны салып куйдык инде. Энҗегел белән икәүләп салдык без аны.
Bir галактикадан икенчесенә күчкәнче әверелеш тормышка ашырылмый калса, егетебез бары тик мөстәкыйль биякыр хәлендә генә калачак. Рәхмәт. Рәхмәт, мөхтәрәм серләр сакчысы. Күрәләтә гарип ясамасыз әле. Миңа бит сезнең арада яшисе. Мин риза. Гайса машина эченә узуга, ишек салмак кына, әмма һава кермәслек тыгыз ябылды. Тыштан шактый иркен тоелган камераның эче бик кысан булып чыкты. Алай гына да түгел. Ишеге ничек салмак ябылган булса, шундый ук шумлы тизлек белән кичерәйгәннән-кичерәеп, Гайсаның күзгә күренмәгән гәүдәсен кысырыклаганнан-кысырыклый барды. Ул да түгел. Камера салмак кына үз күчәре тирәсендә. Оннан соң ян күчәрләр тирәсендә дә акыл ирешмәслек әллә нинди хәрәкәтләр ясый әйләнә башлады. Тизлек арта барган сайын, малайның да гәүдәсе авырайганнан-авырая. Миллионлаган вак энәләрне бер юлы кадагандай, бәгырьләренә үтеп тәнешен шишә иде. Әллә ничә күчәрдә бер юлы әллә нинди хикмәтле рәсемнәр ясап әйләнгән камераның хәрәкәте шундый бер тизлеккә җитте ки, гүя ул кабат хәрәкәтсез калды. Гайса гәүдәсендә ниндидер әверелешләр башланганын бөтен барлыгы белән тойган хәлдә, моңарчы татымаган авыр рәхәткә чумып, аң югалту белән тирән йокы арасындагы бер халәткә килде. Камераның әйләнешләре сүрелә, вертикаль күчәргә кайта барган сайын, Гайсаның да зиһене ачыклана, яктыра барды. Җирдәге кебек үк, хәзер аның гәүдәсе бар. Куллары икәү, аяклары да, бармаклары да бишәр. Башка әгъзаларында да әллә ни үзгәреш юк кебек. Әмма камера стеналарыннан саркылып керә башлаган яктылык малайны сискәндереп җибәрде. Яшел ефәктән генә сирпелә иде мондый яктылык. Әмма күнегергә туры киләчәк. Хәзер инде бу Зөлфия төсе, Зөлфикар, инҗигүлләр төсе, үз төсе ниһаят. Я, абый, үзебезне ничек хис итәбез? Искиткеч! Гәүдәсез тормышка күнегеп бетә язган идем бит инде мин. Инде синең гәүдәләреңне күрү бәхетенә дә ирешсәк... Тик онытма, абый, әверелеш машинасыннан чыкканда, мин инде 100 яшьлек тутуаз кызы булып чыгачакмын. Сиңа апа булып. Бу кадәр сыра түзгәнне анысына гына чыдарга туры килер. Мөхтәрәм Зөлфикар, әверелдерегез тизрәк Зөлфия сеңлемне. Минем Зөлфия апамны күрәсем килә. Син шаяртмасаң да, без моны эшләргә мәҗбүрбез, Гайса. Я, Зөлфия, син әзерме әверелешкә? Әзер, мөхтәрәм Зөлфикар Гали җәнапләре. Алайса, камерада рәхим ит. Сеңлесе, дөресрәге апасы әверелеш камерасыннан чыккач, авып китмәсәм генә ярый инде дип уйлады малай. Юк, алай булып чыкмады. Күрәсең, аның зиһененә тиешле кадәр яңа мәгълүматлар, күңеленә яңа хисләр салынган иде инде. Гайса, энеккәшәем минем. Исәнме, Зөлфия апа? Син тагын да үсеп, тагын да матурланып киткәнсең. Син шундый бәләкәй, шундый сикемле. Менә, хәзер урыннарны алмаштык инде без синең белән. Легрәк мин сезнең җирдә яшәгән булсам, хәзер сиңа безнең тутуазда яшәргә туры киләчәк. Җирдә мин абый булсам, монда син апа. Кайсы планета кайсыбызны бит әле? Миндә бит юкка гына төшләремдә тутуаздан җиргә очып килми торган булганмындыр. Син дә әнә җиргә тикмәгә генә барып чыкмагансың. Ярый, балалар, әверелешне исән имин узуыгыз белән тәбриклим сезне.
Хак Тәгаләнең рәхимлегенә дә ирешсәк, Менә бу кадәрсе җиңел булмас. Аның әмренә каршы килеп булмый. Ялвару халыктан, ярлыкау аннан. Хәзер балалар каршыдагы буш бүлмәгә кереп, ял итеп алыгыз. Әүрелештән соң ял итеп алырга куша яшел китап. Хак Тәгалә каршына барганда, зиһенегез һич кайчан булмаганча ачык булырга тиеш сезнең. Шәкер җитте Казанга дип әйткән мәле бик шагыйрыбыз. Уянсагыз да була. Юкса тутуазга ничек килеп җиткәнегезне дә сизми калырсыз. Хак Тәгалә каршына алып барам дигән идегез түгелме соң? Оныткансың, Зөлфия. Оныткансың. Супер карап барып җитә алмыйанда. Аның янына безнең планетадан җитәр өчен генә дә төп-төгәл 1,352,000 яктылык елы кирәк. Тутуаздагы теге иске бер тиен шикелле шомарып беткән махсус тәлинкә кирәк монда, Зөлфия. Хәтерләдем. Әтием тәлинкә шул араны 1 минутта уза дип сөйли торган иде. Менә шуның өчен дә халык белән очрашканнан элек Тутуазга төшеп, шул тәлинкәгә күчеп утырырга кирәк булачак безгә. Бер сорау бирергә мөмкинме? Икене бирсәң дә рөхсәт, Гайса туганыбыз. Менә сез безне шигырь юллары белән уяттыгыз. Сез Тукайны беләсезмени? Ник белмәскә? Беләбез Тукайны, беләбез. Чөнки ул хәзер Бизмән йолдызлыгының иң мәшһүр шагыйрьләреннән берсе. Ничек алай? Менә шулай. Җирдә менә шушындый хәкимнең, сезнең буын теле белән әйтсәк, акыл иясенең шундый кадерсезлектә яшәвен күрдек тә, Аллага тапшырып үзебезгә. Ничек инде? Үзегез Тутуаз кануны да Тутуаз кануны дисез. Җир эшләренә тыкшынмыйбыз дисез, үзегез? Сабыр, сабыр, Гайса, сабыр. Юкка үпкәләшмик. Фикерең дөрес. Әмма җир кешеләренең язмышы, кабатлап әйтәм, анда барган иҗтимагый, сәяси хәл-әхваллары түгел, язмышлары, рухи дөньялары безнең карамакта. Барыбер. Юк. Барыбер түгел. Октябрь революциясеннән соң күп зыялыларның язмышы турында ишеткәнең бардыр бит син? Ишеткәнем дә, укыганым да бар. Шамил Усманов, Кәрим Тинчурин, Галимҗан Ибраһимов. Шул менә. Күпләр, бик күпләр. Мәсхәрәләгәннәр, җәзаланганнар, юк ителгәннәр. Бездә алар һаман да яши, һаман да иҗат итә. Галәмебезнең рухи дөньясын байыта. Димәк, бәхетең булса, син әле аларны күрерсең. Әсәрләре бездә язган өр-яңа әсәрләрендә укырсың. Тутуаз телен белмим ич мин. Хәзер кайсы телдә сөйләшеп торасың? Татар. Татар. Сезнеңчә татар, безнеңчә Тутуаз. Телебез уртак безнең. Шуңа күрә җирдә башка төрки халыклар белән дә без иркенләп сөйләшә, аралаша алабыз. Теләсә кайсы халыкның уйларын укый алабыз. Тагын бер сорауым бар. Рәхим ит. Тутуазга җитеп киләбез. Җәза дигәнендә шунда гына бирә алмыйсызмы соң? Булмый, Гайса, булмый. Хак Тәгалә канунын бузучыларны мондый очракларда үз каршына китереп, җәзасын да шәхсән үзе бирүне кулай күрә. Бабаларыбыз табына торган Хак Тәгалә каршына барабызмы нисең без? Аның каршына.
Хак Тәгалә турында уйларга гына ярый. Силәргә ярамый ди торган иде, бабай. Юк, Гайса, юк. Безнең кебек аңа якынлашкан һәм акыл үсешенең иң югары баскычына ирешкән цивилизацияләр генә аралаша алалар. Шушы югарылыкның чиге узылса, цивилизация соңгы әверелешен кичерә. Һәм Хак Тәгалә зиһененең бер өлеше булып, кабат үзенә кайта. Аңладыңмы? Менә шундый катлаулы хәлләр. Җир халкы. Алар моңа бик ерак әле. Ай, ерак. Җир цивилизацияләренең үсеше буенча каядыр 10-15 урыннарда гына. Аннан соң кешелекнең үсеше дә хата юлдан киткән. Жан, рух турында күбрәк уйлысы урында алар тән тәрбиясен ныграк кайгырта. Ярый балалар, космодромга җитеп киләбез. Калганы барысы да кайткач булар. Борыныннан караганда койрыгын шәйләп тә булмаган супер караптансы, чыннан да иске бер тиен кебек шымарып беткән очкыч бер-берләренә каплаган ош тәлинкәләрен хәтерләтте Гайсәгә. Шактый озак сәяхәттән, төрле әверелешләрдән арынып та өлгермәгән малай, әлбәттә инде иркенләп кәнәфигә утырырга, зур экранда якынлашучы Хак Тәгалә резиденциясын карарга, шундый тизлек белән очкан тәлинкә иллюминаторлары артында нинди нәрсәләр барлыгын күзәтергә өметләнгән иде. Ялгышты. Өлгермәде. Кәнәфигә җайлабрак утырырга да өлгермәде хәтта. Я, килеп җиттек, балалар. Аллаһка тапшырдык. Ишектән чыкканда сак булыгыз, балалар. Аяк астыгызда озын тасма сыман, тар сызыктан гайры нәрсә булмас. Шуннан тайпылмый, тайшанмый гына барырга кирәк. Гөлсират күпре кичкән сыман икән. Безнеңчә нәкъ шулай атала да ул. Тик игътибарлы булыгыз. Ялганлаша күрмәгез. Дөресен ул инде булай да белә, карары да кылынгандыр. Әмма йоласы шундый. Каршына чакырткан икән инде. Бармы чара юк. Сызыкның ахырына җиткәч нишлисе? Анда ике якта артлы ике урындык булыр. Уңдагысына Гайса син, сулдагысына Зөлфия утырыр. Кайсыгыздан соралса, җавапны шул бирер. Я хәерле сәгатьтә. Киттеләр. Кайдан барулары да, кая барулары да аңларлык түгел иде. Тасма буйлап берничә адым үтүгә, артта да, алда да берни күренмәс булды. Кыз да, малай да тоташ туман эчендә калдылар. Яктырып торган тасма арттан сүнеп бара, курыккан сүрәттә дә кире борылырга мөмкинлек юк иде. Ниһаять, теге кара каршы торган урындыклар янына килеп җиттеләр. Һәм аларга эндәшкән тавыш Гайса кайчандыр җирдә күргән мультфильмдагы тимер тавышлы галәм хакименә бөтенләй охшамаган иде. Йомшак, әмма хакимнәрчәдән нык, илаһи бер тавыш иде бу. Әтиләренең үлеменә бәйле берничә сорау бирде дә Хак Тәгалә. Зөлфиягә урында калып торырга, Гайсәгә ары узарга кушты. Гайса Хак Тәгалә боерган тарафка атлады. Хәер, атламады.
ниндидер бер гайре табигый көч аны үзе ияртеп китте. Инде үзен тотуаз дип хис итсә дә, ниндидер томан эчендә, аяк астында бушлык булуга карамастан, очмыйча җилпенмичә, гәүдә авырлыгын югалтмыйча, җирдәгечә шушылай салмак кына атлап баруның мөмкин булуы барыбер Гайса аңлап бетерә алмаслык сәер тойгылар уята иде. Малай гүя стенасыз шар эченә килеп керде. Шул шарның эчке әйләнәсе тирәсендә әллә нинди хикмәтле машиналар урнашкан. Аларның алгы такталарында Гайса төсләрен дә аерып әйтә алмаслык гаҗәеп балкышлар чыгарып, эреле-ваклы утлар җимелдәшә. Зур көмеш көзгеләргә охшаш экраннарда җәйге аяз көнне күл өстендәге сыман зәңгәр су дулкыннар йөгерешә иде. Яхшы тыңла, Гайса бин Әсхәд, дип дәвам итте Хак Тәгалә. Һәм бик олы изгелек кылганнар да, бениһая зур гөнаһ эшләгәннәр дә үз каршына бик сирәк китерелүен. Гайса белән Зөлфиянең дә кылган гамәлләре генә аның каршына китерерлек булмавын, кирәк чакта җәзаларны Әл-Кабир үзе дә бик яхшы бирдерә белүен искәртте. Балаларның куанычка гөнаһларын ярлыкавын белдерде. Экраннарда йөгерешкән дулкыннар тигез сызыкларга әверелеп турайды. Туры сызыклар бөгелеп, бик үк дөрес булмаган шар рәвешен алды. Менә шарның өске әйләнәсе экран кысасыннан чыгып юк булды да, күз алдыннан берсеннән-берсе гаҗәйибрәк күренешләр үтә башлады. Мондый урманнарны, елга-күлләрне, болын әрәмәлекләрне төшендә дә күргәне юк иде Гайсаның. Диңгезләрнең, елга-күлләрнең чисталыгын әйтеп тә торасы түгел. Андагы балыкларның, башка төрле җан ияләренең исәбе саны юк. Таныш булмаган, моңарчы күрмәгән, белмәгән әллә нинди илләр, әллә нинди җирләр, әллә нинди сулар күргәннән соң, үз күңеленә бик якын булган урыннарны да таный башлады Гайса. Күрә түгел, нәкъ менә таный башлады. Чөнки әби-бабаларының авылы урнашкан елга үзәннәрен, тауларны, күкрәп үскән урманнарны абайласа да, үзәннәрдә әле авыл юк. Урманнар әкияттәгечә кеше аягы басмаган, бер агачы да киселергә өлгермәгән кар урманнар. Сулары ташкын дәрьялар, әрәмәләре куанычлы авызлар белән тулы кошлар иле иде. Монысы җирнең яшь вакыты. Икенче төрле әйткәндә, кыз чагы дип аңлатты Хак Тәгалә. Хәзер экраннарда күренә башлаган бу куркыныч күренешләр нәрсәне аңлата? Һәм бу ике башлы, дүрт куллы зәгыйфь кешеләр, чүплек базына әверелгән елга-күлләр, киселеп кырылып беткән урман урыннары, бушап калган корыган күл, диңгез, океан үзәннәре. Әйе, бу җирнең киләчәге. Шул исәптән туган төбәгеңнең, халкыңның да киләчәк язмышы. Булар тирә-юнегездә эшләп утырган атом станциялары җимеше. Нефть чыгарабыз дип, дистәләрчә еллар буе җир астына кудырылган тозлы су йогынтысы дип аңлатты Хак Тәгалә. Ахыр чиктә халык белән ни булыр, Хак Тәгалә хәзрәтләре? Әле генә син күргән гариплекләргә дучар ителеп, үзләренең соңгы сәгатьләрен кичерерләр. Җирне үзләренең эшчәнлек калдыклары белән кадерсезләп, үз нәҗесләренә үзләре тончыгып, һәлак булырлар дип аңлатты Хак Тәгалә. Буларны ни өчен сез миңа әйтәсез, Хак Тәгалә хәзрәтләре?
Кыскасы шул, Гайса бин Әбелхаррас. Сез хәзер тутуаз булсагыз да, асылыгыз белән кеше, җир кешесе. Һәм җирнең киләчәк әхвален мин сезгә юкка гына күрсәтмәдем, диде Хак Тәгалә. Һәм җир йөзендә соңгы акыл сүнүгә, кабат аңа, иң югары көчкә дә җир язмышына кабат турыдан туры катышу мөмкинлеге туачагын аңлатты. Менә шул чакта инде Тутуаз халкы үзенең акыл ва матди көче белән җирне әүвәлге халәтенә кайтарачак икән дә. Кайчандыр Адәм белән Һава сыман Әл-Кабир оныгы өнҗегел белән Гайсәне җиргә индерәчәк икән. Яңартылган җирдә кешелекнең яңа тарихы шул сәгатьтән башланачак икән. Гайсәнең төшләрендә бизмән йолдызлыгыннан җиргә очуы да әнә шул билгесез киләчәкне тоемлавы икән. Бу сүзләрне ишеткәч, Гайсәнең күз аллары караңгыланып китте. Зиһененнән котышкыч ахыр заман күренешләре кичте. Әйтерсең лә, куәтен берни белән дә аңлатып булмый торган тәму хуты үз бәгырен көйдереп алды. Мин җирнең һәлакәтен теләмим. Халкымның кырылып бетүен теләмим мин. Диңгезләрнең, океаннарның кибеп бетүен теләмим. Җир һәм аның халкы сәламәт калса, аң зиһеннәре, рухлары белән аңа тагын да якыная төшсә, бары тик канәгать кенә булачагын. Зиһен акыллары җитмәсә, һәлакәтнең котылгысызлыгын искәртте Хак Тәгалә. Зиһенгә сыймаслык мондый илаһи вазифаның ни өчен нәкъ менә Гайсәгә йөкләткәнендә, инсафлылыгың, эчкерсезлегең өчен, туган илеңне, туган телеңне яраткан өчен, олы йөрәкле, кече күңелле, шагыйрь җанлы бала булганың, һәр җан иясенә яратып, кызганып караганың өчен, ахыр килеп, язмышыңа шулай язылган өчен дип аңлатты. Гайса килгән юлына кире борылып, берничә адым ясауга, шар сыман яктылык сүнгәндә юкка чыкты. Һәм малай кабат сыек томан эчендә калды. Әле бая гына монда алып кергән көч шундый ук ныклык вә салмаклык белән аны алып та чыкты. Һәм узган вакыт күпмедер арага кире чыкты. Гайса Зөлфия белән кара-каршы утырган хәлдә Хак Тәгаләнең бер-бер артлы бирелгән сорауларына бер-бер артлы тезеп, җавапларын биреп тора иде. Димәк, малай әле урыныннан кузгалмаган, апасы яныннан бер адым да читкә тайпылмаган. Күзгә күренмәс бусаганны узып, эче хикмәтле аппарат машиналар тулы шар сыман яктылык эченә кермәгән, ант эчмәгән иде. Дөресрәге, буларның барысы да булып, Гайса зиһененең кайсыдыр бер күзәнәгенә билгеле бер вакытка бикләнгәннән соң, билгеле бер аралыктагы вакыт Хак Тәгалә тарафыннан кире чигерелгән иде.
Кадерле балалар, сез язучы Җәүдәт Дарзаманның «Бизмән йолдызлыгы» дигән маҗаралы сәре буенча эшләнгән радио тамаша тыңладыгыз. Автор инсценировкасы. Тавыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина, режиссеры Әлфия Гыйләҗи. Уенда катнаштылар Гайса, Илтизар Мөхәммәтгалиев, Зөлфия, аның сеңлесе, Миләүшә Шайхетдинова, Муса, аларның абыйлары, Рамил Вәҗиев, Әсгать һәм Зәйтүнә, аларның әти-әниләре, Фәниз Җиһанша, Наилә Нәҗипова. Энҗегөл, Бизмән йолдызлыгыннан Татуаз планетасы кызы Эльвира Садрыева. Шул ук планетадан сер сакчысы Әбүл Харрас Илтизар Мөхәммәтгалиев. Элемтә башлыгы Хәлим Җәләл. Алып барды Рамил Вәҗиев. Балалар өчен тапшыруыбыз шушының белән тәмам.